марафоны дип атала. Безнең белгечебез Юсупов Фәрит Юсуф улы, филология фәннәре докторы, профессор. Үзе белән таныштырып та үтәр. Безнең ул төрле сөйләшүләрдә катнашачак. Бу марафон кебек була. Алар бер-бер артлы чыгачаклар һәм берәр текст укып, үзләренең сөйләм теле үзенчәлекләрен күрсәтерләр. Фәрит абый, сүз сезгә. Хөрмәтле иптәшләр, исәнмесез. Дөрестән дә минем исемем Фәрит. Ләкин минем бөтен җирдә теге электрон почталарымда минем исемем Феритс, Феритс. Ул бик кызык аның тарихы. Ни өчен ул шундый бердәнбер исем? Нәрсә, не кайдан килеп чыккан дисез, минем телдән дип, Фәрит дигәнне. Мин туган елда әле латин графикасы булган. Ә 1939 ел, хәзер миңа 78 яшь. Менә шушы вакытта латин графикасында кулланганда, безнең авыл советында секретаре Фе-рит дип язганда, ул вакытта шундый бер гадәт бар иде, сез аны күргәнсездер, архивларда эшләгәнсез, ниндидер бер, менә бер кыерыкны борып куялар икән. Менә шуны Т-дан соң бер кыерык борылган. Шуннан һәм миңа паспорт алырга вакыт җитте. Мин шул паспорт эшләренә килдем дә, миңа әйтәләр, Сезнең исемегез Фәритсме? Юк, Аллам сакласын. Алар әйтә, монда шулай язылган, юк, әйтәм. Ул, әйтәм, секретарьның кулы кычытканның гына бер ясалган бер кыйрык. Юк, ди, без аны Фериц дип язып бирәбез сезгә. Әгәр дә сез аның белән риза булмасагыз, сез аңа судка бирә аласыз. Мин аны шулай җырлып-җырлып судка барырга җыендым. Шуннан соң инде гомер узып китте. Тормыш ул вакытта авыр иде. Аннан соң без өйләндек, балалар үсте. Һәм балаларга бу исем шул кадәр ошады. Нинди крутой исем. Мин Казан дәүләт федераль университетында гомер буенча эшләдем. Алар буенча дигән, гомернең күп өлеше. Аны элек мин Фәннәр академиясендә эшләгән идем. Аннан соң диссертация якладым. Ул диссертация Урал буе, Урал арты һәм Көньяк Урал татарлары дип атала иде. Һәм шушын яклауга мин инде икенче белгечлегем инде татар бүлеге филологиясендә. Һәм читтә, читтән түгел, кичен анда ул вакытта бар иде инглиз теле факультеты, мин шунда кереп, икенче белгечлек инглиз теле бетердем. Менә шундый, әле ул вакытта әле фәннәр кандидаты түгел иде. Безнең Алабугада бик яхшы бер институт бар, хәзер университет дип атала. Һәм шунда декан кирәк иде. Юк фәннәр кандидатлары. Менә мин шунда Киттем дә, 15 ел буенча инглиз теленең тарихы, теге илләр буенча страноведение дип сөйләсең, илләр тарихы, теоретик фонетик инглиз теле шуларны укыттым. Шуннан соң бер заманны миңа, ул вакытта обком дигән бар иде, Коммунистлар партиясе өлкә комитеты дип ул әйтелә, мине шунда чакырдылар, Казанга чакырдылар. Монда милли мәктәпләр институты дигән бер институт бар иде ул, ул сез укый торган институт түгел, фәнни тикшерү. Анда мәктәп дәреслекләре язалар, программалар язалар. Сезнең күбегез бәлкем Гөлбакча дигән бер китапчыкны эшләгәнсез. Алтынчы класста һичшиксез минем инде татар теле дәреслеге белән сез файдаланып укыдыгыз. Аны аның авторларына сез игътибар итмәдегез. Менә шулай эшләп ятканда бер вакытны Бер конференция булды Төркиядә. Фәнни конференция, халыкара конференция. Шунда мин чыгыш ясадым. Менә моны монсын әйтеп китәм, сезгә ул бик кирәк. Я мин менә бик күп мин фәнни конференцияләрдә катнашам, я мин төркчә сөйлим, я мин инглизчә сөйлим. Ләкин шунда мин бер 5 минутны калдырдым да, менә мәйтәм, менә хәзер инде сез бөтен мин сөйләгән әйберне сезгә татарча сөйләп күрсәтәм. Галимнәр дә менә бөтен илләрдән килгән галимнәр дә нәкъ сезнең кебек тәртипсезләр. Алар кыштыр-кыштыр киләләр, бер-берсенә нәрсәдер сөйлиләр. Менә мин шул татарча сөйли башлауга, алар шып була, бөтен зал. Ә мин бер торам инде, беренче генә эшләгәнем шул түгел. Тәнәфес була, мин шунда теге залга чыгам, коридорда инде, мин бик эре генә йөрим, белеп торам. Миңа килеп, хәзер мине мактыйлар. Мине түгел. Һәм әйтәләр, беренче мәртәбә без татарча ишеттек. Гаҗәптер икән. Ул шундый матур яңгырый. Мин аны башта сезнең кебек елмаеп карый идем. Ләкин ул дөрестән дә Мин үзегезчә сөйләп утырам. Әйе, дөрестән дә ул шулкадәр матур яңгырый. Менә мин телләрне үзем өйрәнгәч, төрек телен өйрәнгәч, инглиз телен, беренче француз телен, алар бик матур яңгырыйлар. Иң беренче тел яңгырау. Бер заманны яшь вакытта әле чыгарга ярамый иде. СССРның чикләренә башка илләргә чыгып Без менә шулай чыктык, хатыным белән киттек без Финляндиягә, Финляндиядән киттек Швециягә. Шуннан хатыным минем телче түгел, ул математик. Ул әйтә, Боларның радиосы безнеңчә әйтә бит ди. Нинди булса, ә мин аңа колагым салмый. Ул әйтә, минем, минем дип әйтә, синең. Мин аны ха-ха-ха, хи-хи-хи шуның белән бетә. Ул дөрестән дә шулай икән. Ул безнең бик якын менә фин-угор телләре, безнең күрше мари, удмурт, менә ул телләр безгә бик якын. Менә анда да алар да финнәр дә, шведлар да минем телне Чөнки алар кайчан да бик якын булган. Менә шул бер-ике мәртәбә Төркиягә баргачтын, миңа бер кеше килде. Сезнең белән ди, безнең президентыбыз бик кызыксына сездән сөйләшәсе килә. Ярар инде, президент булгасын сөйләшербез диде. Һәм ул, әлбәттә, президент шунда тора, исәнләште, ләкин аны ярдәмчесе әйтә. Без сезгә бер бирәбез бер кәгазь, сез шушыны укып, безгә үзегезнең фикерегезне әйтегез. Бу Советлар Союзының нәкъ таралган вакыты иде. Мин беләм, ул нәрсәне, әзрәк сизгән идем инде. Мин әйтәм, ярый, ярый, мин аны нишлим? Бер нәрсә дә әйтмәгез, алыгыз, укыгыз. Бер ике көннән соң мин аны укыдым, ул ярдәмчесе президентның хаты, укыдым, укыдым. Ничек дип? Адәм көлкесе. Болар Советлар Союзының нәрсә икәнен белмичә, шушыңа президентка шундый справкалар язалар икән. Икән моны мин алып кайтасым килә, аны үземнең сүзләрдә бастырасым килә. Без нәкъ шулай да уйлаган идек. Хәбәр итә берсе, менә ди, президентка сөйләде, икенче чыгышында инде. Әгәр дә без сезгә, менә безгә килеп, Теге чит илләр министрлыгында бер бүлегебез бар безнең. Ул халыкара хезмәттәшлек агентлыгы. Шунда ди безгә менә шушындый бер кеше кирәк иде. Сез ди менә шуны уйлап карагыз әле. Мин әйтәм, уйламасам ярыймы? Ә ничек ди? Хәзер үк әйтәм, риза. Шулай менә мин анда бардым. Мин шушында 700, 800, 900 Бар кайтып инде 6-7 ел шунда торып, аннан кайтып килеп, мин шушында эшләдем. Һәм һәрвакытта да мин Татарстанны дөньяда матур итеп танытуга бөтен Ул вакытта Төркиянең бер нәрсәсе юк, ул теге Татарстанны күрсәтә торган. Моны белделәр минем иптәшләрем татар телевидениесендә. Мин, алар миңа шул кадәр матур Татарстан турында матур фильмнар әзерләп бирәләр, булганнарын инде. Аны шул фильмны күрсәтәләр, мин инде төрекчә аны сөйләп барам. Чөнки без анда баргачтын, мин анда килгәчтен, иң беренче без көненә 12 сәгать укыдык. 12 сәгать төрек теле, 12 сәгать, 12 сәгатькә Керә төрек теле һәм инглиз теле. Инглиз теле инде ул миңа күпмедер дәрәҗәдә җиңел. Ләкин без максаты без үзебезнең хисапларыбызны, отчетларны шул телдә язарга тиеш булабыз. Менә без Татарстанны төрекләр белмиләр. Мин аларга сөйли башласам, татарча, әйе, әйе, безнең малайлар әле кичә генә Казахстаннан кайткан. Татарстан юк. Татар яңгыравы гына, тан, тан, Казахстан. Менә шулай итеп хәзер Төркиядә Татарстанны бик әйбәт беләләр, бик яраталар. Аны әкият итеп сөйлиләр, чөнки монда бик күп кешеләр килә. Аларны без инде күрсәтергә телибез. Татарстанның, хәтерлим әле, бер Минтимер Шәрипович президент вакытында килде дә бер делегация. Аны Минтимер Шәрипович нәрсә нишләтә, нәрсә ничек күрсәтә. Мәйтәм, сез инде монда күрсәттегез. Әйдәгез, вертолеттан вертолет алып килә. Алып киттеләр безне. Балтач районына. Балтач районында кунак иттеләрме, кайтырга кирәк, караңгы була башлый, көтү кайтты. Хәзер вертолет кайтып бара, авыллар өстенә, мин пилот җанында утырам. Анда әби сыер савып утыра. Китер, китер, әбине күрсәтмәдем, сыер савганын. Бер бабай бал анда тәрәзләрне ала. Әйтәм, карый, карый. Менә алар аны ахлар. Менә шушы шул вакыттан алып мин Төркия институтларында, университетларда сөйләшәргә тотындым. Куркмый гына утырып. Шунда мин ел мин исәпләп чыгардым, мин Төрк университетларында шушы татар сөйләшләрен сез ничәгә 26 ел мин укытам. Мин анда я бер ай, я ике ай барып, анда укытсам, менә кечкә зачетларын алып кайттым, бөтенесе зачетларын бирде. Бик кызыксынды. Дөньяда иң төрки телләр арасында экзотик, кызыктыра торган татар теле. Ни өчен? Чөнки татарларның, татар халкының тарихы бик кызык. Татарларның бөтен мәдәният тарихында, кешелек тарихында эзе бик күп. Кая гына килеп төртелмә, татар сүзе чыга. Кая гына ничәмә, Казан чыга. Шуңа күрә дәресләргә шулкадәр теләк бирелә. Һәм алар татар теле шунда ук өйрәнә баралар. Мин бик авырлык белән өйрәндем. Алар шунда ук. Менә шушы теге нәрсәдә төрекләр миңа әйттеләр, Фәрит абый. Фәрит абый алар. Без абый, алар Фәрит абый. Сез шушы сөйләгәннәрегезне бер китап итеп, менә бездән соң укый торган итеп бирсәгез диде. Әйтеп китим әле. Менә мин шушында эшләгән вакытта, мин килгәндә 29 университет бар иде Төркиядә, 29. Шуның бер биш-алтысына без татар телен Миннән сорыйлар, ай кертәсе иде. Сез килеп хотя бы бер өч кенә дәрес булса да биреп китмәсме? Я булмаса берәр икешәр атна эшләмәсме? Эшлим. Бер шарт. Нинди шарт? Сез кертәсез уку планын татар телен һәм ул бик озак елларга ул алсын. Һәм шулай эшләделәр. Хәзер Төркиядә ничә университет бардыр белмим. 29 инде. 190. Менә шушында 190-ында, 190-ның 120-сендә менә мин аларга теге аларның үтенечен искә алып, аларга университетлар өчен бер китап әзерләп бирдем. Менә ул атала Фәрит Юсупов монда татар сөйли диленең морфологиясе. Бу нәрсә дигән? Бу сөйләшләрнең морфологиясе. Татар сөйләшләре. 120. Менә шушының презентациясе 13 елда булды. Анда безнең республикадан, Татарстаннан махсус бер делегация килде. Делегациянең башында Роберт Миннуллин иде. Һәм без йөргән шәһәрләрдә менә шушы презентация бик күп милләт вәкиле, бик күп ректор килде. Бик күп министрлар килде. Без менә татарларга шул кадәр игътибар. Татар сөйләшеп үзенә китап. Без хәзер шуны белән бетерикме? Әйе, һәм башлыйбыз марафонны. Әйе, хәзер. Хәзер менә кызлар белә инде. Татар милләте, милләт буларак, халык буларак, ул менә морфология дигән сүз аның төзелеше. Аның татар теленең морфологиясе, грамматик татар халкының морфологиясе. Өч төп өлештән тора. Беренчесе. Беренчесе. Казан татары. Әйе, ул менә анысын сөйләсәм дә бик кызык, аны калдыртабыз. Казан татарлар диалекты. Аны инде урысларга ияреп, менә теге наличие от севера Москвы, южнее Москвыдан ияреп безнекеләр шулай куйганнар. Һәм атала иде мишәрләребез безнең көнбатыш диалекты. Ул инде нәрсә? Аннан соң инде менә Мөнирә апаның диалекты, ул көнчыгыш инде. Димәк, көнбатыш белән көнчыгышның уртасында урта диалектлар ул Казан татарлары. Казан уртада. Менә шушы өч зур этностан, өч халык Казан татары. Мишәр туганыбыз һәм Себер татарларыбыз кардәшләр. Шуларның иң, иң, иң борынгысы кайсыны дибез? Барысы да бар. Ләкин менә борынгылыкны саклау ягыннан Себер татарлары. Чөнки алар борынгы төрки телнең күбрәк чагылдыра. Себерләрнең дә бар әле бараба дигән диалект. Аңлап инде бетерәсең теге борынгы төрки тел. Аны аңлап аңлап бетерү дә кыен. Мөнирә апабызны сез менә тыңларсыз, аны сез аңлаячаксыз. Менә шушы өч диалекттан тора. Бу, димәк, татар теле система буларак ул милли тел, әдәби телдән тора. Диалектлар системасыннан тора. Һәм сез урамда, базарда сөйләшә торган гади халык. Менә шушы телләр. Алар шулкадәр бер-берсенә якыннар. Һәм аларны якынлаштыру процессы ул бигрәк тә егерменче гасырда көчләнде. Чөнки татар теле мәктәпләрдә укытыла башлады. Шул мәктәптә укытыла башлау белән татар әдәби теленең йогынтысы бик көчәйде. Татар әдәби теленең без әйтәбез инде, ул морфологиясе аның мишәр диалекты дибез. Әйтелеше яңгырашы Казан татарларыныкы дибез. Ләкин шулай да ул бөтен барлыгы белән ул Казан татарларынча яңгырый. Менә шул өч безнең зур диалектыбыз бар. Аны без диалект дип әйтмәскә иде безгә, аны шивә. Монда язып куйдым. Татар шивә телен башлады. Шивә. Элек элекке заманда да шивә дип атаганнар диалектларны. Шивә. Әй, менә мин хәзер шушы әйберләрнең тарихын әзерлим утырам. Руслар 1800 елларда рус галимнәре шуны беренче нигез ташлап куйган. Мин аларны укыйм да шаккатам. Урыс кешесе кайсы җирдә, кайсы авылда, кайсы төбәктә у авазын ничегрәк әйткән, у белән өне ничегрәк әле, аны сөйләп чыксаң мин шаккатам. Шулкадәр дәрәҗәдә белергә мөмкин. Һәм аннан соң тагы шуңа шаккатам. Менә бу теге Төркиядә безнең инде татар диалектларының хезмәтләр бар, ләкин хәзерге заманча, хәзерге яңгырашыча аның фәндә диалект теленнән ничек итеп күз алдына китерү төркләр бу шаклар ката торган дәрәҗәдә эшләде мишәр диалекты, татар мишәрчәсе дип атала. Төрки татар мишәрчәсе. Икенчесе бер татарларның диалекты, шул бер үк егетләр. Анда шулар студентлар укый. Менә мин барып йөри торган Фырат университетында анда магистратура бар татар теле буенча. Студентлар кабул итәләр. Менә дигән итеп алар татарча сөйләшәләр, мин дә бары тик татарча. Рәхмәт бик зур. Беренче булып чакырабыз Наилә Исхакованы. Ул Түбән Новгородтан, Сергач сөйләшү вәкиле. Ул безгә Солочай авылының туй йолалары турында сөйләп китте. Сәламәтсез. Минем атым Наилә. Мин Түбән Новгород өлкәсе Сапаҗай авылыннан. Безнең авылда әлеге вакытта 1700 кеше тора. И мин аларга әйтәм, легендалар турында сөйләрмен дип, но безнең халык шундый, алар кызлар да яшь практика дигәндә аңларлар, алар ырымнарга, легендаларга ышанып тормый. Нәрсә бар, шул бар, и динләр эштә. Туйларга килгәндә, бездәге туй дүрт этаптан тора. Ул килеш. Ә нигә сез ничәсе сөйлисез? Ничәсе сөйләшә? Мин аларны беләм. Бөтен Мәскәү боларча сөйли. Юк, хәзер китә ул. Мин халык шундый мәсәлән. Димәк, кыз белән егет өйләнешергә булгач, алар бер көнне билгелиләр дә, егет шул көнне кызның өенә килеп, аның әти-әнисеннән рөхсәт сорарга тиеш. Элек кыз Әтәсенә нәсенә атмый булган. Кем булса килеп, баш киемен астына куеп утырса, бу баш кодалар килде дигәнне белгертә булган. Ә әле инде кыз үзенең әтәсенә нәсенә әйтеп куя, алар белеп тора, өстәл әзерлиләр, кунаклар килгәнне белеп торалар. Шул көнне егет рөхсәт сорый инде, кызның мәһәрен бирәләр. Туй белән никахның көнен билгелиләр. Шуннан соң 2 ай үтә. Шуннан соң никах зур туй була. Никах вакытында никах кыз Никах түгелме, никах? Никах кыз туенда уза. Кызның туена барганда булачак кияү тубал алып бара. Тубал ул табага куялар пешкән тавык ите, бал и кушкатлама. Кушкатлама ул сигезле формасында камыр ризыгы. Аны пешергәндә тозсыз пешерәләр. Бу мештер килен белән кияүнең тормышы орышсыз, сугышсыз булган дигән. Бу тубалны бер цәпегә, скатерть дим инде, сырмыйлар да. Аны килен йортына кергәндә иң беренче озаткан ир кешегә бирәләр. Шуннан соң никах укыганда мулланың алдына бер савыт куялар, анда су салалар. И кияү белән килен икесе дә шул суга берәр биш тәңкәлек салырга тиеш. Бу никах укыганнан соң килен уң кулы белән бу ике биш тәңкәлекне үзенә алып куя. Ә киленнең тиңләре кунаклар китергән бүләкләрне ештереп чыгалар. Шуннан соң килен кияү ягына килгән бөтен хатын-кыз кунаклар белән дә уң кулын биреп исәнләшеп танышып чыга. Икенче көнне зур туй була. Зур туй выкуплары, ЗАГСлары башта шул ук инде мин аерылган моментлары турында гына сөйлим. Киленне үз туеннан кияүгә кияүнең йортына озатканда аны азан атып озаталар. И кияүнең йортына кергәндә аларны юлларына бодай, арыш, кечкенә-кечкенә конфетлар бәреп, тиеннәр бәреп каршы алалар. Ә бер ир кеше аларның алдындагы юлны, алар килә торган юлны бөҗәк белән себерә барырга тиеш. Шуннан соң килен Менә син кияүгә чыкканда мин барыбер димәккә эшләп. Шуннан соң килен өйгә уң аягы белән атлап керә дә, ул иң беренче итеп ястыкка баса. Шуннан соң кияүнең әнәсе аларның икесенә дә ширбәт каптыра. Шул ук көнне киленнең сеңелләре киленнең бирнәсен димесе ястыклар, эленгеләр алып киләләр и шунда утырып чәй эчәләр. Шуннан соң теге ике биш тәңкәлеккә кайтабыз. Банкетка керер алдыннан ишек төбендә бер ылан баскан булырга тиеш. Ул ыланга килен шул ике биш тәңкәлекне бирергә тиеш. Ну, банкет ачылды инде. Кодалыйга көтәм. Кодалыйда ике яктан да иң якын кешеләр генә җыела. И бу көнне кияүнең энесе киленгә япма бәйләде. Япма бәйләткәннән соң алардан бер кеше килеп сорый, япмаңны кем бәйләтте дип. Ул җавап бирергә тиеш, әни диеп. Шул вакыттан соң кияү киленнең әти-әнисенә, килен кияүнең әти-әнисенә әти, әни дип әйтә башларга тиеш. Шуннан соң килен килгән бөтен кунакларга да чәй ясап чыга. Алар барса сорый инде, япманы кем бәйләтте диләр. Килен җавабын биргәннән соң, алар аның кесәсенә акча куя. Шуның белән туй бетә. Хөрмәтле иптәшләр, беренчедән, юк, мин беренчедән белешмә бирмәкче булам. Нижний Новгород, Түбән Новгород мишәрләре кемнәр? Алар 11 гасырларга хәтле, 11 гасырга 1100 хәтле. Анда ук килгән кыпчаклар, алар бик борынгы кыпчаклар. Алар Нижний Новгород хәзерге өлкәсе. Ул ул вакытларда әле әле нәрсә дә юк, Алтын Урда да юк. Ләкин Нижний Новгород борын-борындан Алтын Урда туфрагы. Ләкин теге руслар бераз көчәеп китеп, әкрен-әкрен, әкрен-әкрен алар безнекеләр теге Урданың чикләр бик киң булгачтын, алар әйтәләр, руслар әйтә, зыбкой границы, дип, шундый болай гына исемдә генә чик буйлары. Шушында алар менә теге руслар ягында калды. Шуңа күрә менә сез аны бик яхшы белергә тиешсез. Казанны алган вакытта Нижний Новгород мишәрләре рус армиясенең иң беренче рәтләрендә баралар. Юк, юк, моннан теге кирәкмәгән нәрсә ясамагыз, теге нәтиҗә. Чөнки алар алар сатлы, алар фәлән. Алар Алтын Урданың да, Казан ханлыгының да ватандашлары булмый. Алар рус дәүләтенең ватандашлары. Шуңа күрә монда сафлык турында сүз булырга тиеш. Менә Казан ханлыгы алар русларга алып биргәннән соң, алар менә Казанда Татарстан Республикасы тирәләрендә бик күп күчеп утыралар һәм шунда алар батырлар. Хәзер сөйләш мәсьәләсендә. Әлбәттә, Наилә инде теге татар телен күпмедер дәрәҗәдә укып, мишәрлекне шактый күрсәткән, җиңеләйткән. Әлбәттә, ул бик тә кызыклы ул сөйләш, чөнки борынгы кыпчак элементлары, борынгы төрки элементлары монда әле саклана. Мәсәлән, без әйтәбез утын диләр, алар әйтә юк, отын диләр. Без әйтәбез нәрсә бөресе, тал бөресе, тал бөресе бар, Һәм тал бөресе бар. Кайсы аермасы нәрсә? Бездә бөресе. Менә менә. Тал бөресе ул талның бөресе була безнеңчә. Тал бөресе булса, ул тал арасында яши торган бүре. Бөре. Менә борынгы төрки телдә ул шулай булган. Ләкин кая булса да, ул Шакирова заманнарында, 50 елларда ул шулай булган. Хәзер бик тә үзгәрә, диалектлар бетә. Ләкин хан үзгәрә. Хан. Мишәр егетләре, алар үзләрен дөньядагы иң теге ак исә торган егетләр дип саныйлар. Алар патша кияүләре итеп үзләрен вакытта. Алар дөрестән дә шуңа лаек була. Чөнки бөек булганнар, бөтен нәрсәне кулдан тоталар, эшчәннәр, гаиләләре бай, ата-аналарын карыйлар. Шуңа күрә халык буларак, хөрмәт итәләр. Ләкин менә без монда Ләйлә безгә сөйләп күрсәтте туй йолаларын. Туй йолалы менә мин моңа аерым басым ясадым. Сез монда бездәге булмаган, менә сездә булмаган берәр үзенчәлеккә игътибар иттегезме? Менә акча салганнар. Тагын. Һа? Тубал. Тубал. Әйе, тубал. Аны без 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 аны табам. Аңа ахырда мин аларны сынына моңа бер нәтиҗә ясадым. Ләкин Татарстанга килеп, Казан дәүләт университетына укырга килү өчен мин рәхмәт әйтәм сезгә. Әти-әниләрегезгә рәхмәт әйтегез. Сезнекеләр һәрвакытта Казанга килмәскә тырышалар. Әйе, сез килдегез. Ни өчен килмиләр? Алар Казан татарларын үзләреннән өстен итә. Шуңа күрә аларга Мәскәүгә бару дәрәҗә, Казанга килү синдә инде ак дип кенә. Нәрсә тапты ул Казанда дип сүз чыгардыра. Әйбәт, бик әйбәт, дип мин канәгать. Киләсе булып чакырабыз Мөнирә апаны. Менә монда син йөрдек күрәсең. Где? Ну, басын смотрим. Ну, как он? Территориясе буенча бик тә зур. Урал тавына аша барысы сынып. Көнчыгышы да, анда Дальний Восток барысы да, әйме. Һәм һәр Себердә берничә өлкә бар. Һәм һәр өлкәнең үзенең бер шивасы бар. Мин үзем Төмән өлкәсеннән. Төмән өлкәсендә безнең алты зур татарлар яши торган район бар. Аннан кала безнең районнар юк, әмма аларда берәр икешәр авыл. Менә шушы алты районның берсе Багай районы. Бу Бәйсәюз Булат Сөләймановның туган җире була. Туган районы? Туган районым минем ул. Һәм шушы районда да, әйтик, дүрт төрле безнең шива бар. Берсе минем Агыт Агыт ягы шивәсе бу. Мин Агыт ягында сезгә сөйләрмен. Агытбаш. Юк, Агытбаш түгел. Хәтта болгатлагыз. Агыт, бу Агыт елгасы буенча урнашкан дүрт авыл бар. Казанлы, Тугыз, Сөләймән, Меткә. Иң кечкенә югала бар Ләмчәй авылы бар. Бу Ләмчәй безнең аякка баса барган. Бар безнең Иртеш елгасы буенча урнашкан. Ул безгә тик рәвештә китә. Иртеш ягы, алар көйләп сөйлиләр. Без аларны көлеп, җырлап сөйләүчеләр дибез. Алар икенче төрле. Бар аннан безнең кыр ягы. Кыр ягы аларны үзгә сөйләп, һәм безнең бар сазлыклар авыл арасында урнашкан сазлык авыллары, аларның икенче. Мин сезгә хәзер сөйләрмен. Безнең гаиләдә тогымнан тогымга диләр. Аңламаган сүзләр булса, соңыннан сорау бирерсез. Сөйләнеп килгән бер Токым була инде. Юк, йомак. Бездә анда әкият дигән сүз юк. Әкият хәзер килеп керде, бездә йомак. Йомак ул нәрсә димәк, ул әбиләр китсен утырганда, сине яйлап китсен, ул безгә нәнә, безгә бер йомак сөйләп әйтсә. Йоклайбыз аннары, йоклайбыз. Әйтә утыра, менә, сөйләем. Безнең менә әйтә, тагында андай бер йомак бар иде. Әтсәң утыргач, мин утыргач, сез өстәлдән, әйтә, ачык савыт утыра, анда итсмал битсмә. Сөтне салып кертәсеңме? Бисмилла өстен сыйлап, бисмилла дип утсып куеп. Ярай диде. Һәм китсен, күбесе менә безнең туганда андай бер мама бар иде. Бу мама инәлек булган. Авылда Себер татарларында бездә ул вакытны пулис дигән нимә юк иде. Пулис әллә кайда чурна әйтә иде. Чурна барып киткәнсә курсаган икән, анда барып китеп булмый иде. Менә ул мама инәлек булгач, мама бер көнне ничек туктатлар икән. Мама өеңдәме диделәр. Әйдә, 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 кер. Түр башына үк дип әйтәм. Кергән дә, син инәлек буласыңмы? Мин бу әйтәлим, киттек диде янда. Урамга чыккач, син күзеңне йомасың да, менә миңа йөклә. Мин әйтмәйм, күзеңне ачма. Ярай, бисмилла. Бисмилланы әйттем дә, күзем шарттым да, бөкләндем. Бөкләнгәч, кулыма йомшак бер нимә эләкте. Ут булып төшеп китте дә, я Аллам дип әйтәм ди. Килеп төштек тә, ач күзеңне дип, күзем ачсам, бер Харун янында басып торам дигән. Менә өйгә керәбез. Минем анда ничә авырып ята. Тулгак башланган. Итсемә гәпләшмәйсең, итсемә әйтмәйсең, менә сиңа бала таптым. Ярай, я бисмилла дип керттем. Кергән йөрсәм, түр башында бер бит ята. Тулгакланган, бер нимә аңламайды. Барып моңа ипләп кенә карасам, баласы таба торган вакытта иде. Әйтәм, мин хәзер балаңны таптырам, синең кәтерәгә миңа берәй су алып кил, таза яларак су алып кил. Ярай дип чыгып киткән. Баласын таптыргач, бер кертер иде. Кайдан гына карасам, үзем Бәдрәгә төште. Бәдрә миңа таныш егете. Ни дигән, кайдан килгән дип карадым, диде. Бәдрәнең Кырымда тын да төшкән, я дип куйдым. Фонетика бәдрә монда килде. Балам таптырган, балам юган да, кулындагы йөзеген бәдрәгә төшереп җибәргән. Ә бәдрәнең эчендә сол түгел, сөт булган икән. Аннары әйткән, менә балаңны юдым, тазарттым, төрдем, бу бәдрәне солны кеше күрмәгән җиргә, кеше йөрмәгән җиргә акча тотып дигән. Ярай ди, бәдрәсен акча киткән, бу килгән дә, урамга чыккач әйтә, ди, менә мин сиңа Үземнеке рәхмәтемне әйтәм. Менә сиңа капчыклы бау алдым. Күрсәткән алты үзендә мондай капчыкта дип алдым. Өйгә кайткач син ат, аннан ачып карама дип. Аннары монда күргәнемне кайткач исемгә сөйләмә дип әйткән. Ярай, ярай, сөйләмәм. Алайса токымыңны үтерәм ди дигән. Аннары әйткән дә, күзеңне йомасың, мин атлам, мин сине кайтарып куям. Ул күзен йомган да атланган. Өенә ишек төбенә кайтып киткәч, алдына да, артына да карамый кереп киткән. Йөгереп кергән дә, өйдә килене мәш килеп йөри дигән. Килен сыер саудыңмы? Саудым, саудым. Кайда сөтең? Ап кер монда, дип әйткән. Сөтен ап керсә, бәдрәне карый дигән. Бәдрә үзенеңке, тынын төшкән. Теге бәдрә, теге чиләк. Чиләк. Сөтеңне кайта түк дигән. Сөтне түктерсә, бәдрәнең төбеннән, сөт астыннан чыккан аның йөзеге. Димәк, әби беркая да бармаган. Сөтен түктергән дә, син бисмиллап яттыңмы, бәдрәңне дигән. Анда гына сыер солып кергән дә, аранда утсып калдырган. Бисмилласын да әйтмәгән, өстен дә япмаган. Икенче вакытны сыер саусаң, бисмилла өстен яп, үзен басып калдырма дигән. Шул аңлашылдымы? Хәзер бер ничә процент аңлады? Ничә процент аңладыгыз? Ун. Әй, ә сезнең әле күнекмәгән ул. Сез күнекмәгән. Беренчедән, мин менә сез аңлатасым килә, себер татар менә безнең ул агып сөйләме дип әйтәбез, агып сөйләшә Без анда тиз сөйлибез. Һәм анда безнең менә минем малай утыра, улым утыра монда, мин дә аны сөйлә, себер телендә сөйләтеп йөрәм. Менә бер гадәт бар. Без сөйләмнең кайбер сүзнең соңгы кушымтасын йотып сөйлибез. Аңлагансыз, әйме? И монда нас аңлашылмаган шул интонация дигән әйбер бар. Мин менә ни өчен Наилә сөйләгәндә әйттем, мин үзем нишләп килен, якларга төшкән, мин аны сөйләвен әйбәт беләм. Шуңа күрә Наиләнең күп әйткән, безнең ниндидер Себер татарлары, нижгарларда ниндидер охшашлык бар. Аны тарихка сөйләп тормыйбыз. Кыпчак халкы. И аннан соң бездә менә әйтәм бит, һәрберне без менә тиз-тиз үземнең сөйләмдә сөйләдем. Сезнең колак күнекмәгәнгә һәм безнең йотып сөйләгәнгә кайбер сүзләр сезгә аңлашылмый. Һәм әйтелеш Себер татары теле ул Казан татар теленнән икенче менә калынрак сөйләнә. Һәм кайвакытта аерым менә сүзләр бар. Цыны, пәтрә, пәтрә, пәтрә ул чиләк, цын. Ул калай төшкән була. Калай бар бит, эмалированный чиләкне күз алдына китерегез. Он покрытие. Менә шул покрытие төшсә, аның тимере күренеп торса, ул цыны төшкән була. Һәм бездә менә шул йомак дип сөйлиләр, чөнки һәрбер кеше әкият сөйләү язучылар булмаган бит инде безнең бәби бабайлар. Менә минем әби үземнең өч класс образование. Һәм ул телдән телгә нәрсә сөйләнеп килгән, безгә менә өйдә шул гадәтләр буенча тәрбияләделәр. Янәсе, менә мин малаемны өйрәтәм, ул ачык торган стаканнан су да эчми. Бер тапкыр су эчтем ул стаканны, стаканны илтеп куя мойкага, ул юдыра. Чөнки Себердә ул шундый эзотерика кереп китмичә аңлатыйм, ул сазлыклар арасында, күлләр арасында урнашканда, анда җен-пәриләр безнең мыжлап тора. Мыжлап тора, и безнең белән бер кабатта яши. Шуңа күрә һәрбер кеше үзен ислам дине буенча без тормыш алып барабыз, әйме? Эчеңә шайтан кермәсен, эчеңә пәри кермәсен дип, һәрбер әйберне эчкәннән соң, ашаганнан соң җавап калдырырга, я бисмиллаһир-рахманир-рахим дип менә әйтеп куярга кирәк. Менә бу шул риваятьне без әйме, ашап утырганда башлап аңладык. Юк, риваять, йомак, йомак. Легенда булып керә. Менә бу сез сөйләгәннең. Менә беләсезме? Без менә ашарга утырганда, әйме, ашап сөйләшергә ярамый. Ачык әйбердән ашарга ярамый, ачык тавыкта. Менә чашкаң калдымы чәйдә, әйме? Бер сәгатьтән соң да килеп эчергә ярамый. Шайтан кулын юып китә. Шайтан юган суны эчкәчтен, синең эчеңә ниндидер җен утыра. Кеше аза башлый, кеше азгынлык, менә шундый. Һәм менә шул йомгакларны безгә сөйлиләр, ниндидер этиканы үзеңә кабул итер өчен. Менә мин сезгә шул сөйләдем. Бер пример булып торсын, я сез суны ачык калдырмагыз, яки ачык калган суны сез кулланмагыз. Һәм һәрхәлдә менә сез хатын-кызлар, хатын-кызлар ул тормышны алып баручы кешеләр, сез һәрвакытта үзегезнең табак савытны ябык суны киштәләр дипме, полкалар тотырга тиеш һәм өстәлне дә ябып калдырырга тиеш. Менә шул максаттан безгә менә сөйләнгән ул мең дә бер нидер инде, йомгак булыр. Аны хәзер сөйли китсәң, Себердә нинди йомгаклар бар, монысы барысын да сөйләп бетереп булмый. Һәм бу минем шул Агыт елгасы буенда урнашкан бер өч-дүрт авылның гына бер шивәсе булыр. Хәтта әйтте, Барабаяк, Барабаякларына чыкса, шул Унгариядән калган сөйләм, анысы икенче төрле. Шул без менә Агытбаш дип әйтү, олы гөлләр дип йөртәбез, аларның бүтән төрле. Алар кая киттең, чәй эчәсеңме? Дә, нәрсә бар, кая барасың? Менә шундыйрак сөйләмиләр. Мөнирә апа бик матур итеп сөйләде. Мин теге Себердә соңгысында теге бик теге шаккатып тыңлаганны гаттым да галттым. Бик яхшы беләм. Мин аны кулланам. Дөрестән дә менә шул кадәр мин бу бу йомакны, бу риваятьне мин бик әйбәт беләм. Бу миф дип аталса, фольклор фәнендә. Ул мин дә керттем үземнең китабымда, әле китабым чыкты, шул бездә. Ләкин әгәр дә мин белгән булсам, Мөнирә ханымныкын кертер идем, ул шулкадәр матур итеп сөйләде. Мин сорадым, ничә проценттан аңлады, йөздән ничәсен аңлады? Сез әйттегез, әгәр дә мәгәр сез моны, ну, бер атна ун көн Мөнирә апагыз янында булып, аның шул сөйләвен тыңлап торсагыз, сез, әлбәттә, инде иң аз дигән 90 дип әйткән булыр идегез. Әгәр дә, мәсәлән, без безнең әле Казан татарларны, мишәрләрне, мишәрләр шунда якын булгасын, аларның сөйләшләрен без ишетәбез. Һәрвакытта елмаеп китәләр мишәрчә сөйләгәндә, мишәрчә ишетсәләр. Ул бик матур ягы мишәр сөйләшә. Гаҗәеп сөйләү. Һәм әле беренче ишеткән кеше дә мишәрләрне аңлый алмый. Мишәрләр менә бу. Чөнки мишәрләр хәзер инде татар теленә бик якынайган. Ә, аңладыгыз. Күбесе моны аңлады. Безгә шундый нәтиҗә ясыйбыз. Беренче без мишәрләрне аңладык. Зыяпаны аңладык. Агаттык та алдык. Һәм дәвам итәбез. Дәвам итик. Алия, Алия Масарова, ул Чирмешәннән. Менә икенче мишәр. Әйе. Моңарчы сез ишеткәнсездер, С белән сөйләштеләр. Мин Чистай сөйләшендә сөйләшәм, шуңа күрә Анда Ч да С да бар. Ч калаш. Әйе. Ул катнаш сөйләш, ләкин Чирмешән районында нәкъ менә Ч. Чистай сөйләшенә гомумән Чистайның үзеннән кала Самар, Аксубай, Алексеевск, Октябрь, Чирмешән районы һәм күрше районнарда кайбер авыллар керә. Чирмешән районы менә шундый сорау бирәсе килә баштан. Кемнең ишеткәне бар Чирмешән турында гомумән? Күп кенә кеше син каян дип сорасалар, Чирмешәннән дисең дә, кая соң ул Чирмешән? Шуңа экзотик яңгырый. Әйе, ләкин Чирмешән ул шул Татарстан. Татарстанның көньягында, Казаннан якынча 250 чакрым тирәсе урнашкан. Чирмешән атамасы бик борынгы. Әлбәттә, мин дә Казанда дүртенче ел укып, миңа авыр кире кайту үземнең диалектта. Бик борынгы, мәсәлән, ислам динен кабул, рәсми рәвештә кабул иткәндә, 921-22 елларда ук инде Әхмәт ибн Фадлан үзенең язмаларында Чирмешәнне Җәрамсан буларак язып калдыра. Шулай ук рус елъязмаларында да Чирмешән. Бу 920 нче ел язына килгән. Ул язып калдыра. 920 нче ел. Рус елъязмаларында да Чирмешән Черемисан буларак бирелә һәм Әлки районы кабер кабер ташларында да Черемсан дигән атама теркәлгән. Алга таба барыгызга да билгеле бер вакыт, ну, күпмедер вакыт Болгар дәүләтендә Биләр шәһәре башкала ролен үтәп торган һәм монда да Биләр белән Чирмешән атамалар бер-берсеннән аерылгысыз. Чөнки күп кенә риваятьләрдә дә нәкъ менә Чирмешән атамасы очрый. Мәсәлән, умарта Хәзер Умартачы кызы риваятендә менә мондый юллар бар. Икенче бер болгар шаһзадәсе Галимбәк Идел кушылдыкларының берсе булган Чирмешән елгасы буена Булумер дигән шәһәр төзегән. Булумер ул рус елъязмаларында Биләр шәһәренең бер варианты. Алга таба минем әйтеп китәсем килә, Чирмешән ул Татарстанда Чирмешән районында гына булган авыл түгел. Моннан тыш, Татарстанда ике Чирмешән елгасы ага, Олы Чирмешән һәм Олы Чирмешән һәм Кече Чирмешән. Олы Чирмешән ул 465 километрлы һәм аның 160 километр Татарстан аша ага. Мәсәлән, Чирмешән топонимы ул гомумән тарихта да, риваятьләрдә дә бик күп теркәлгән. Мәсәлән, Сергей Аксаков язучының Семейная хроника әсәрләрендә Олы Чирмешән гидронимы еш очрый һәм шулай ук Дмитрий Алексеевич Карсаков ул да үзенең тарихи чыганакларында хәзерге Чистай районында Кече Чирмешән елгасы ярында Чирмешән авылы барлыгын яза. Әшнәк елгасының да уң кушылдыгы Чирмешән гидронимы бар дия. Шулай ук Казан шәһәре Песцовая кенәгәсендә дә Казан артында Норма суы бассейннары бассейнында Чирмешән авылы бар диелә. Белгәнегезчә, Апас районында да Чирмешән авылы бар. Ул үз эченә өч кечкенә авылны алган административ үзәк ролен үти һәм шул ук менә өч авылның берсе Бабыш авылы дип атала. Аның да элеккеге исеме Өченче Чирмешән була һәм Әлеге авылга нисбәтле дә риваять бар. Имештер ки, шул Багыш авылына нигезне бер Багыш исемле баба килеп, Олы Чирмешән ярында нигез сала. Алга таба Аю Күдергән авылында да, аның оешу тарихында да шулай ук риваять бар. Һәм Тагын шуны әйтеп китәргә кирәк, мәсәлән, минем үземнең районда күп кенә Ну, мин, мәсәлән, үзем мәктәптә укыганда безнең музейда өйрәтәләр иде. Чирмешән ул Чирмешән сүзенең килеп чыгышын. Ул берничә төр, ну, берничә вариант бар, имеш. Шуның берсе ул ниндидер, имеш, үлән үскән. Бусы бераз Әле абсурд. Чирмешәннең бар шундый үләнне дә чирмешән дип әйтәләр. Әйе, шулай дип әйтәләр. Икенче вариант ул халык яшәгән, ягъни чирмешләр, черемисы. Монысы бераз дөреслеккә якын туры килә кебек, ләкин күпме генә эзләнсәләр дә, чирмешләр алар инде мариларның элеккеге исеме. Күпме генә эзләнсәләр дә, шул ук тарихчылар Равил Фәхретдинов та анда экспедицияләр, Уфа археологлар экспедициясендә бернинди мариларның калдык, ну, теге ископаемыйлар дип калдыклар табылмый. Ләкин менә нәкъ менә болгарлар тарихына караган шул ук Идел һәм Кама Болгарстаныннан калган бик күп кенә казылмалар килеп чыга. Барлык, ну, күп кенә галимнәр нәкъ менә Чирмешәннең ул борынгы төрки сүз булуын раслыйлар. Мәсәлән, баштан элек инде Гомәр Абусаттаров та Чирмешәннең нәкъ менә чирмешләр яшәгән яр дип бирә, ләкин ул соңрак бу үзенең фикереннән ваз кичә һәм мари һәм ул бу фикереннән нитә кире кайта һәм мари галиме Гордеев, әйе, Гордеев, Федор Гордеев, әйе, Федор Гордеевның фикерен раслый. Федор Гордеев әйтүенчә, имеш, Чирмешән ул Сарматлар елгасы. Элек Сарматлар елгасы булган. Һәм нәкъ менә Уфа археологлары турында сөйләгән идек. Алар аларның экспедициясеннән соң бу фикер раслана. Галимнәр уенча, скиф кабиләләренең бер өлеше төрки телдә сөйләшкәннәр һәм алар үзләренең культурасын төрки сарматларга тапшырганнар. Сарматлар безнең бабаларыбыз хуннарга, ә хуннар инде болгарларга, болгарлар бәҗәнәк, угыз һәм кыпчакларга. Ягъни монда кайсы яктан да килеп карасаң да, һаман шул төркилеккә кайтып кала. Рифкать абый Әхмәтзянов та Чирмешән сүзен гаскәр җыела торган урын дия. Нәкый агай исә, әлбәттә, бу сүзне төрки кабиләләр белән бәйләп карый. Аныңча, Чирмешән атамасы ул борынгы эпослар батыры Чирү Мәмшәнгә кайтып кала. Бу бераз Әйе. Чирү ул гаскәр дигән сүз бит инде. Әйе, Мәмшән ул гаскәрне, гаскәрнең башлыгы, гаскәрне йөртүче дигән мәгънәдә килә. Шуңа күрә, шулай ук Адлер абый Тимергалинның да Миллият сүзлегендә нәкъ менә чирү гаскәр дигәнне аңлата диелә һәм шулай ук чирмеш ул борынгы болгарларда дәүләт яугире, солдат һәм игенче мәгънәсендә килә ди. Алга таба ул нәкъ менә чирмеш сүзе чыннан да чирү сүзенә барып тоташа һәм шушы хәрби катлау терминыннан чирмеш, ягъни мари этоним, этонимы килеп чыккан. Күргәнебезчә, монда төркиләрнең гаскәр сүзе мари халкы атамасына караганда беренчерәк һәм тагын ахырдан шул Адлер Тимергалин әйтүенчә, руслар черемисы дип мари халкына гына әйтмәгәннәр, элек алар чуваш белән удмуртларны да шулай атаганнар. Тагын шуны әйтеп китәсе килә, гомумән, Чирмешән атамасы ул Татарстан эчендә генә түгел, Татарстаннан читтәге төбәкләрдә дә бик еш очрый. Мәсәлән, Алтайда Чирмешән елгасы бар. Башкортстанда Чәринсән гидронимы, элеккеге Пермь губернасында Чирмешән авылы, Чиләбе өлкәсендә, Приморский крайда шулай ук Чирмешән авылы һәм шәһәр тибындагы поселоклар теркәлгән. Шуңа күрә минем бер районда бер кыз әйтмешли, Чирмешәннең кая икәнен белмәсәгез, пожалуйста, Гуглдан сорагыз, анда карагыз, кызык өчен генә булса да, алайса пока видно, ди ул. Кем сораса да, имеш. Шул. Әле әйберләр сез Татарстанмы соң, дип сорый. Булды? Мин бик рәхәтләнеп соңгы комментарий бирәм. Без инде теге сөйләшеп ишетәбез дип тыңлап утырсак, без Халик белән таныштык. Аны матур итеп сөйләде, дөрес итеп, бик күп укыган. Анда сез бер сезнең университетта, сезнең теге бинада бер диссертация бар. Роза Шамгунова, чиста сөйләшенгән. Аны укыгыз сез. Ул бик тә яхшы диссертация. Ул 64 нче елны буенча ул якланды. Ләкин ул менә үзе шушы яктан, һәм ул Ленинградка китеп барды кияүгә чыгып бер еракта йөзүче корабль капитанына кияүгә чыгып без аны озатып калдык. Һәм аның искиткеч диссертациясе. Һәм менә барыгыз да игътибар иткәнсез, Чирмешән мишәрләре хәзер Казан татарлары белән сөйләшә. Бу да бик табигый. Чөнки Татарстанның эчендә теге әдәби телнең тәэсире шулкадәр көчле. Һәм аннан соң әле теге күрше татарлар да теге һәрвакытта төрттереп торалар. Шуңа күрә, әлбәттә, бу сөйләш ул әле сакланган һәм без аны теге тарихи бер сөйләш итеп бирәчәкбез, китапларда да аның үзенчәлеген күрсәтеп. Ләкин Роза апа язган диссертация белән хәзер чагыштырып карасаң, җир белән күк арасы. Мин дә бик рәхәтләнеп тыңладым, рәхмәт сезгә. Киләсе булып чакырабыз Кытай татарын Улагатны. Кем? Улагат. Исәнмесез. Исәнмесез. Олы Әхәт. Улагат. Улагат. Олы Әхәттән түгел ул. Улагатны кыскартып улагат. Шулаймы? Шулайдыр димим. Шулайдыр. Кайдан сез, ничә? Кытайдан. Кытайдан, Алтай шәһәреннән. Алтай. Ул кайсы шәһәргә? Алтай. Кашгарданмы, Үрүмчедәнме? Юк, Алтай ул Новосибирск Россиянең. Анда граница. Казахстан, Монголия. Ага, ул татар, татарлар яши монда. Юк, анда кытайлар. Син Кытайда яшисең? Мин Кытайда түгел, мин татар. Шуңа, кай кем белән? Әллә татар, әллә кытай. Анда, анда яши, анда татарлар бармыни? Бар, күп түгел. Хәзер сөйлим. Килүегезгә бик Исәнмесез, минем исемем Мурат. Кытайның Алтай шәһәреннән. Хәзер Казан федераль университетының икенче курсында татар филологиясен укыйм. Шунда Кытай Халык Республикасының Шинҗаң Уйгыр автоном районында 5 меңләп миллиард яшыйлар. Алар Кулҗа, Шәвәшек, Алтай шәһәрләрендә татарлар җәмгыятьләр оештырып, бер-берсе белән тыгыз яшыйлар. Бәйрәмнәр үткәрәләр, сабан туйлар, сабан туйлар үткәрәләр. Кытайда 56 миллиард вәкил булып татарлар сан ягыннан иң аз миллиардның берсе булып яшыйлар. 1008 еллары башында Едел, Агыйдел, Кама һәм Кырым бойларында Казан, Уфа, Астархан шәһәрләреннән Кытайның Шинҗаң Уйгыр автоном районына барып җиткәннәр. Алар электә безнең бабайларыбыз Казанда яшәгәннәр. Уфада, Казанда, Улай бойларында алар 18 еллары шулай Кытайга барып җиткәннәр. Анда 4 кеше киткән, анда 4 кеше, аннан тараганнар 5000 булып шулай. Алар барганда казахлар белән һәм уйгырлар белән өйләнгән дә, алар без шулай без килеп чыгабыз анда. Син казах булып киткәнсең. Юк, казах булып, әйе, әйе, шул. Казах. Әни казах бит, әни казах. Әй, сез дә шушы хәлсез казахлар. Казах тел бик матур. Әйе. Аннары 2003 елның 6 июненең Татарстанның беренче президенты Миннитемир Шәйхунов Кытайның Кытайның Кытайдан килгән татар диаспора диаспорасы диаспорасы вәкилләре белән очрашып һәм Кытайдагы татар яшьләрен Татарстан уку йортларына белем алырга чакырды. Шул көннән башлап Кытайда туган, туып үскән җегетләр һәм кызлар Казанның төрле югары уку йортларында белем ала башлады. Шулай. Хәзер монда бер генә бер генә әлбәттә Үрүмчидә дә, Кашгарда да татарлар күп яшиләр. Ләкин алар Кашгарда уйгырлар яшиләр. Әфәндем, никадәр уйгыр дигән, теге татар дигән булып безгә уйгырлар килдемени? Алар бик күп укыдылар ич бездә. Кашгардан юк бездә күп. Хәзер түгел. Сездә хәзер. Бездә Кулҗада бар, электә. Чәүшәкме сезнең бар? Әйе, Чәүшәк, Алтай, Үрүмҗе, Кулҗа. Ләкин алар шәһәрдә яшиләр. Аларның телләре, әлбәттә инде, 95 процент уйгырча. Менә мин бик хыялланам, анда Чишмә дигән бер татар авылы бар. Анда барып, аландыга. Алар казахлар, әлбәттә. Ләкин ул татар сөйли икән, аны үзенең теле дип саный икән, димәк, аларның аның ул татарның теле, татар теле дип әйтмәсәк тә, ул татарның теле. Менә шуны да мин бик беләсем килә. Бик әйбәт, килүегез өчен бик зур рәхмәт. Ничәнче ел хәзер инде сез килдегез? Казанда Ничә ел? Өченче ел. Казанда килгәндә бер әйбер татарча белмим. Юк, юк, син өченче ел. Юк, анда ничә ел киләләр инде? Ничә елдан башлап? 2005-тән. Ничә ел булды инде? 12 ел булдымы? Шуның ничәсе кайтты, ничәсе калды? Хәзер алар 2005 китте, һәм 2009 китте. Алар кайтып киттеләр. Киттеләр. Хәзер без калдык. 2014. Син калмас, кайтмассың. Юк, анда бит бар бит сезнең берничәгез калган. Юк, алар магистратурада укыйлар. Магистратурада. Күбесе киттеләр инде. Нәбиулла монда яши. Җөрәт кайда, Җөрәт кайда, Җөрәт кайда. Җөрәт дигән егет кайда? Ярый, бик кызык. Сәйфхан бит Чишмә авылы. Әй, Сәйфхан, Сәйфхан һәм теге Ержан Базарбай алар Чишмәдә. Монда Казаннан тора. Алар Казанда. Әйе, мин Базарбайны бик яхшы беләм, Ержанны да бик яхшы. Алар тоже Чишмәдән шул, шул авылда. Мин әле кемне белмидер идем. Ержанныкын ишетеп белә идем, мин Базарбайның Чишмәне. Бу да бик кызык. Менә Кытайга әйтергә кирәк, монда Башкортстан, Татарстан җирлегеннән түгел, менә моннан өч ел элек килде бит сезнең 60 кеше. Хәтерлисеңме, хәтерләмисеңме? Без 2014 безгә дигән. Кытай татарлар экскурсия килде бит. Анда менә мин аердым үземә дүрт төркемне, әйме? Бер төркеме аның саф татар телендә сөйләшә. Саф татар һәм табигате белән үзен тотышын татар. Икенче төркем аларныкы казакча, казакларның. Дүртенче төркем кыргызлар белән бутаган, өченче, и бер төркем уйгур, уйгур чиннар инде шулар. Һәм менә шул элитныйдан булган саналган, менә үзем өчен минем якын булганнар алты кеше иде. Алты кешенең ике кешесе Себер татары булып чыкты. Шулаймы? Кайсы яктан? Себер татар Төмән артына гына Акъярдан киткән булган гаиләләр. Менә мин аларга теге үземнең туганнарга охшаш дип таптым инде, сорадым. Без ди Себер җирлегеннән, Төмәннән 1800 ничәнче елда бабалары киткән. Һәм аларның менә истинный татарлар, чистокровный татарларның үзләрен тотышы, сөйләме шулай нәкъ безнеке аерылып тора. Алар бар менә кайберләре даже кыяфәт ягына карасаң да, менә казак белән бик яхшы, булмаса казаклар, казаклар белән бергә. Бик матур, бик тәмләп тыңладым казакча дусларым бик күп иде. Сөйләп казакларга йөрмиләр. Менә бу урамның исеме Борһан Шаһин. Ул да шул Кытайда яшәгән Буа районы татары. Борһан абый белән без, Борһан абый 93 яшендә дә әле без хат алыштык аның белән. Күрешмәдек, болай йөзләнә булдык. Күчтәнәчләр җибәрешә идек, китүче, килүче кешеләр булган вакытта. Рәшидә апа инде хатыны шактый гына эшләде. Ул без инде сезнең килүегезне бик теләдек монда. Шуңа күрә бик. Ләкин ялкау булма, күпләре ялкау тик кенә бер нәрсә дишәм, карап кына ничә 5 ел уздырып кире кайтып китә. Алар тырыш, тырыш молодцы. Менә болар тырыш булсын. Тырыш булмаганнары да бар. Барысы да тырыш. Без алар белән даими очрашып нитеп торабыз. Бөтен чараларда да барышалар. Чаралар җырлар алар. Уку мәсьәләсендә әйтәм. Ягъни бик рәхмәт. Бик рәхмәт. Сәлам әйтегез. Чакырабыз Әминәне, Әминә Сарытаудан. Кузнец сөйләшә. Менә бу мишәр. Саратов мишәрләре аеруча мишәрләр. Исәнмесез, минем исемем Әминә. Мин үзем Саратау шәһәреннән, русча инде Саратов ул була. Ә тамырларым белән мин үзем Урта Әләзәннән. Ул Пенза өлкәсендә, әйе, Пенза өлкәсендә урнашкан. Менә мин бүген сезгә, бүген сезгә Алтын Урда шәһәре турында Үкәк, ул Увек. Увек русча әйткәндә, була инде. 13-14 гасырларда Идел буенда, хәзерге Саратов шәһәре янында Алтын Урданың Үкәк дигән борынгы шәһәре гөрләп яшәгән. Нәрсә кызганыч, бүген бүген яр буенда борынгы шәһәр торганлыгын фаразлау кыен. Беренчедән, Идел гидроэлектростанциянең кору аркасында борынгы шәһәрнең өчтән бер генә өлеше хәзер су астында, Волгоград су саклагычы биләмәсендә калган. Икенчедән, әле 18-19 гасырларда да борынгы шәһәр байтак хәрабәсе күз алдына җәйрәп ятса, Саратов каласын киңәйткәндә, йортлар салганда, урамнар түшәгәндә иске шәһәрнең таш кирпече шунда файдаланыла. Борынгы кала нигезеннән 17 мең ат олавы ташны шәһәр урамнарына түшиләр. Өченчедән, бәлки монысы иң әһәмиятлеседер, җир шуышу, убылу нәтиҗәсендә борынгы шәһәрнең шактый өлеше балчык астында кала. Күп кенә бина, корылмалар һич үзгәрешсез, җимерелмичә, ишелмичә, туфрак астына калган. Хәзер дә яхшы сакланган булырга тиеш. Аларны якты дөньяга чыгару өчен урыны-урыны белән 12 метрга кадәр казып төшәргә туры киләчәк. Тагын бакканда, Үкәк Алтын Урданың әһәмиятле шәһәре саналган. Шул урында Тора-тау дигән Идел кичүе булган. Кайбер галимнәр аны Торатау дип тә атялар. Гадиләштереп айтканда, шәһәр алдындагы, каршындагы кичү гыйбарәсенә туры килә бу кәлимә. Беренчедән, шәһәр Болгар белән Кырым арасында ярты юлда урнашкан. Болгардан Үкәккә 15 көнлек юл булган, теге ярга кичүне чыккач, Сарайга ун көнлек юл. Бөек Ефәк юлы белән Идел буе сәүдә юлы кисешкән бик мөһим урын бу. Бөек Ефәк юлы әйттем инде, моннан Кырымга, Кырымнан корабта Иранга, аннан Византия якларына китәргә мөмкин булган. Кирәк дип санаганнар, Сарайга төшеп, Урта Азия тарафларына юл тоткан. Ундүртенче гасыр ахырында, унбишенче гасыр башында яшәгән гарәп энциклопедисты Әл-Көлкәшенди Үкә Кырым төмәненә кергән, дигән мәгълүмат язып калдырган. Кырымны саклаучы гаскәриләр җәйләрен Идел буйларына килгәннәр, кышларга Кырымга кайтканнар. Ярым ярымутрауны саклаучы төп кабилә Кыят кабиләсе. Апас ягында Кыят дигән елга булуы аларның җәйләрен хәзерге Татарстан җирләренә хәтле күтәрелгән, Иделнең уң ягында да йөргәнен раслый дип исәпли галим. Менә тагын әйткәндә, унөченче-ундүртенче гасырларда яшәгән шәһәр, бөек сәүдә юллары кисешкән урын, шушы урынга күзәтешлек итеп торган төш буларак бик әһәмиятле җир бу. Менә шулай. Бик әйбәт, бик матур атя-матялар килеп чыкты. Менә, әлбәттә, сез инде бу теге татар текстыннан аны мишәрләштерергә ничәргә, ләкин безнең күз алдына Китәргә ул шулай ук бик яхшы булды. Ләкин менә шуңар игътибар итегез. Әлбәттә, монда инде без мишәрлекне чүпләп-чүпләп кенә нишибез, теге таба алабыз. Бу, әлбәттә, табигый хәл, чөнки алар татар факультетына короче махсус әзерләнәләр. Анда да теге аерым дәресләргә йөргәннәрдер. Саратов мишәрләре бик актив, аларда Теге туган телгә, диненә булган мөнәсәбәт бик әйбәт, олыларны олылау, кечене кече итү, алар һәрьяктан да үрнәк булып торалар. Менә Саратовта өлкәсендә ике зур бер, мин авылның исемен әйтә алмыйм, безнең фольклористлар булып кайтты. Анда әле академик булырлык материал табып була икән, җырлары иске, борынгы мишәр җырлары бар икән. Менә сез шуны языгыз. Менә шуңа игътибар итегез, безнең телләребез, менә бу сөйләшләрне әле без бер-берсенә капма-каршы куя торган, ай, менә бу инде бөтенләй икенче төрле яңгырый дип әйтә торган әле безнең сөйләшләр очрамады. Ул сезнең нәрсә җитешсезлегегез түгел, бу безгә нәтиҗә ясарга бер бик яхшы мөмкинчелек бирәчәк. Рәхим итегез. Чуашстаннан Люция. Исәнмесез, минем исемем Люция, мин Казаннан 225 километр ераклыкта урнашкан Чувашиянең Батыр районы Шыгырдан авылыннан һәм үземнең авылым турында шигырь сөйләп китмәк идем. Әлбәттә. Туып үстем, гомер иттем туган авылым турында, Берсәк сөйләп алыйм әле Шыгырданым турында. Шыгырдан, гарәп сүзе, тора ике тамырдан, Беренче тамыр шаһ, патша, ә икенчесе, гордан. Гордан безнеңчә муен ул, икесе бергә шаһ муены. Күтерелмә мәгънәсендә була шаһның уң кулы. 111 ел элек булган монда 400 хуҗалык, ә хәзер аларның саны ике меңнән дә артык. Шыгырдан, иң зур авыл ул татарлар дөньясында. 6550 кеше игенгә яши анда. Ул тора зур шәһәр кебек, ерактан ук күренеп. Кич җиткәч якты электр утларына төренеп. Яшел, киң һәм бик матурлар авылым урамнары. Аларны да уздырырлар төзелә торганнары. Гади, хезмәт сөючән Шыгырдан кешеләре. Һәркайсының бик кирәкле эшли торган эшләре. Көнкүрештә кирәк булган һәр нәрсә бар авылда. Элемтә бүлегебез бар, ике балалар бакчабыз. Баукаларыбыз күп безнең, ике медпунктыбыз, китапханәләребез һәм мәдәният йортыбыз. Шыгырданда ике школ төзелгән балаларга. Җиде мәчетебез бар безнең, һәр көн авылым өстендә яңгырый азан моңы, шул моңнан ару каплана туган халкымның аңы. Шыгырдан яныннан үтә киң, тигез асфальт юлы. Кайчан гына карасаң да, ул халык белән тулы. Карасаң, күреп туймаслык мәһабәт урманыбыз, матур табигать почмагы, безнең зур байлыгыбыз. Авылым буйлап агып үтә Юхма елгасы. Шыгырданны килгән кебек икегә аерасы. Шундый минем Шыгырданым, шундый ул туган ягым. Җанга рәхәтлек бирүче тынычлык чыганагым. Әйе, яшәсәк тә чуваш җирендә, сөйләшәбез татар телендә. Бик. Менә бу Шыгырдан авылы, теге Чувашстанда яши торган татарларның тарихы, татар авылларының да бик гыйбрәтле тарих бар. Менә Алтын Урда җимерә, җимерелә башлагачтын, Алтын Урдадан аерылып чыгарга Олуг Мөхәммәд әкрен-әкрен шул Шыгырдан якларына килә. Һәм шунда үзенең дусты теге Василий Икенче белән бәйле алдыра. Василий Икенчене Олуг Мөхәммәд һәрвакытта авыр-авыр хәлләрдән коткарып калган була. Ә бу теге Алтын Урданы ташлап чыгып бара торган Мөхәммәд, болар руслар курыкмасыннар, бу зур гаскәр белән килә икән дип, ул аңлата. Мин бит Алтын Урданы ташлап чыгып киттем. Менә шушы якларга барып, үземә бер җир сайлап, шунда тыныч кына, кечкенә генә бер теге ханлык төзеп яшәргә тотынды. Менә шушы вакытта Василий дусты булуына карамыйча, 40 меңгә якын гаскәр җыеп аңа каршы килә. Ә Мөхәммәд Олуг Мөхәммәднең барлыгы, хатыннары, балалары, гаскәре һәм андагы караучылар, нитүчеләр барлыгы 3000 була. Ун мәртәбә артык. Менә шушы вакытта Олуг Мөхәммәд бик зур бер җиңүгә ирешә. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, аны тарихчылар әле дә сөйләгән, нәрсә булды? Уйламаганда гына Олуг Мөхәммәднең 3000 әле гаскәр дә түгел, 3000 халкы, 1000 булгандыр дип әйтәләр. Шушыны Василийның 40 меңлек гаскәрен тәрмар итә. Шул яктан да, шул вакытлардан бирле Шыгырдан бик билгеле. Хәзер вакытта да менә беләсез, Шыгырдан мишәрләре, мишәр егетләре, бигрәк тә сез конгресста, сез алар белән бик тыгыз эшлисез. Һәрвакытта менә үзләренең сүзләре бар, үзләренең тормышларының гүзәллекләре белән, әйткәнчә, авылларының матурлыклары белән алар һәркемгә теге хуплауга лаек булып торалар. Шуңа күрә Шыгырданнан килүегез, укырга монда булуыгыз, безнең арада булуыгыз өчен әти-әниләрегезгә дә, дәү әти-дәү әниләрегезгә дә рәхмәт әйтегез. Үзегез дә менә шушы юлда инде сез инде формалашкан бер шагыйрәбез безнең. Шагыйрәләребез безнең кимегән иде, гомумән шагыйрьләр егетләрдән дә кимеде. Менә бер шагыйрәбез булырсыз. Бик шаттым мин аны. Мин, әлбәттә, инде теге сөйләшләр буенча эшләүче кеше буларак, Мин һәрбер сөйләш буенча әйтелгән материалларга бик зур игътибар белән идем. Киләсе менә шушы чыгышлар булган вакытта сез чын мишәрчә сөйләргә тырышыгыз. Әнә Мөнирә апа ничек матур итеп сөйләде үзенең турында. Чакырабыз Иринаны. Керәшен, Таудан керәшен. Мәлкиме? Мәлки, әйе. Әйе, сез безнең дәрескә киләсез, әйе бит, фольклор үзәгенә. Юкмы? Фәнзилә Хәкимовна килмәдеме? Юк. А, анда кызлар киләләр мәктәпкә. Алар докладлар ясыйлар, бик фәнни. Минем ишеткән юк. Ә, бар, бар. Минем исемем Консерваториядән дә киләләр. Минем исемем Ирина, мин Тау җаны керәшене булам. Тау җаны керәшене анда Мәлки, Хуҗа Хәсән, аны безнеңчә Куясан дип әйтәләр. Байморза, Ырым, Ырым Иске Тәрбит, болай матур сөйләшкәндә әйткәндә, Тәрбит, Зур Тәрбит, Камыл, Сораул кебек авыллар керә тагын бар анда. Безнең сөйләш күбрәк Швециянекенә, Наиләнекенә охшаш. Ну, мишәрләрчә, мишәр керәшеннәрен Шулай, шулай. Минем белән сөйләшкәндә татарлар сөйлиләр, һаман син мишәрме әллә диләр. Мин исемемне белмичә әйтәм. Нәрсә әйтергә белмим, Кайбычтан дигәч, Кайбычны белмиләр, ничек аңлатырга белмим. Әйтәм, чуваш без. Без аңлыйбыз. Әйе. Без Татар Татарстан белән Чувашия нидә, самый краенда торабыз. И бездән Шыгырдан җырак теге бер җар сәяхәтләреннән. И безнең сөйләшкә шул чуваш теле зур тәэсир ясаган. Әйе. Безнең күп күп сүзләр шул чувашка караган инде һәм татарлар аңламый мине. Мәлки авылының тарихына киткәндә, ул аның күп җылрамалары бар. Берсе сан дәлилрәге, ул Авылның 1390-1400 нче җыллар Бөек Болгар дәүләтенең Аксак Тимер бушату җылларына барлыкка килүен әйтә. Монда әлеге тарихи вакыйгаларда бер карт булган, ди. Ул карт үзенең нәселен саклап калыр өчен үзенең өч малаена ерак җиргә китергә, җырак җиргә китергә куша. Ул җырак җир тау җагы, Иделнең тау җагы була. Тау җагы, ну, как раз шул безнең Кайбыч атлары була инде хәзерге. И әйтә бу аларга, ат, сез атлар җыгылып төшкәнчегә кадәр барыгыз, ди. Кая сезнең атыгыз җыгылып төшә, шунда сез җыртларны куерсыз, ди, шунда кеше яши торган урын булсын, ди. Һәм Малайлары шулай эшли дә инде. Алар алар олы малайның исеме Хәсән була, уртанчы малае Мәлик исемле була. Мәлик и төпчек малае Карабаш була. Карабаш шулай ук аны Корбан, Корбангали дип тә әйтәләр. И картның, бу картның бөек би нәселеннән булуы тагын әйтә шул риваятьләрдә. Олы малае булган урнаштырган авыл. Малайлар киткән вакытны, шул җырашуга киткән вакытта Итёл, бездә әтине Итёл диләр, әнине Иняу диләр. Ну, хәзер, хәзер инде мама, папа диләр инде бездә күбесенчә, но минем әбием Итёл, Иняу дип әйтә безнең авылда. Папа, мама да татар. Хәзер татарлашты инде, әйе. Әтисе итәү догаларын укыган вакытны шул догалары булышкан инде балаларына һәм алар авыллар урнаштыра алганнар. Хуҗа Хәсән малаеннан, олы малаеннан Хуҗа Хәсән авылы, Хазисанова. Малые, малай түгел. Малые, әйе. Хуҗа Хәсән авылы, аны без Куясан дип әйтәбез. Хазисанова русчасы. Мәлки Мәлектән, уртанчысыннан Мәлки авылы. Ләкин Мәлки авылын Ырым җылгасы белән икегә, ике, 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 икегә бүлә. Ырым җылгасы икегә бүлә. Һәм аның бер җагында Мәлки була. Җуган авыл дип әйтәбез. И Түбән авыл, Түбән Эштә дип әйтәләр. Түбән авыл, Түбән авыл икенче кечкенә төпчек малаеннан чыккан Кырбаш исемле, Иске Кырбаш исемле булган. Ул аның уң җагы шул Иске Кырбаш авыл булган саналган, сул җагы Мәлки дип саналган. Ләкин хәзер ике авылда бер Мәлки исемен җөртә, бер исемле Мәлки исемен җөртә. Әмма вот мин үзем Иске Кырбаш авыл кызы. Куясанда Хуҗа Хәсәндәге кешеләр более-менее беләләр, мине Кырбаш кызы дип әйтәләр. Ой, ну Мәлки, Мәлки дип кенә, Кырбаш уже югалып бара, әйтмиләр. Бездә шулай ук Чирмешән янына килгәндә, Алия сөйләгәне буенча, сөйләгән буенча, безнең Чирмеш тавы бар, шулай ук черемислар торганнар дип әйтәләр. Аннан Гөбенә җылгасы белән Орым җылгасы аралыгында урнашкан бер тамак булган, аны Кара тамак дип әйтәләр. Монда төрле үләннәр, төрле агачлар, ниләр үскән. И шунда көтүләрне саклаган вакытны ашаган булганнар. Хәзер черемуха, шомырт, да, шомырт ашаган булганнар. Шул ашаган вакытта авызлары кара булган, тамаклары кара булган. И шуның өчен әлеге шул җирне Кара Тамак дип йөрткән булганнар. Кыскача. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Хәзер менә бәлки керәшеннәр дигән сүз сәндә билгеле. Ул бик кызык, монда әйтмәдек. Хәтта аларны Мәрки керәшеннәре татармы, я булмаса чуашмы дип бәхәс әле дә бара. Димәк, шушы Мәрки керәшеннәр ике халыкка да булган тел үзенчәлекләрен дә саклаган. Аларны теге какай нәрсә була? Какай? Какай ит. Мясо. Мясо какай? Кәкәй диләр, кәкәй. Какай чуваш, какай чувашча, кәкәй безнеңчә. Шуңа күрә менә ул бер галимнәр бик тә игътибар бирә әлбәттә. Мәсих керәшене сөйләше буенча Наҗия Кадырханова безне бик яхшы эшләп калдырган иде. Аның бар мәкаләләре, теләсәгез, шуны табып алырсыз, Борһанова, Бурганова. Аннан соң бик Шәрки керәшеннәрне буенча хәзер Данилов дигән кешенең китабы чыккан. Ул сездә ул районда эшләгән ул кеше, укытучы да булган. Бик әйбәт китап ди. Әгәр дә сез аны таба алсагыз, аны сатып алыгыз да, укытучыгыз Айрат Фаиковичка кыйбатрак итеп сатыгыз. Ул бик тә кызыклы китап, бик тә. Һәм әйтәм, консерваториядә дә Мәлкидән кызлар бик күп укыйлар. Өч-дүрт кызны мин беләм. Алар һәр елны мин эшли торган фольклор үзәгендә бик кызык музыка буенча өлкә класслары әйтәләр. Консерваториядә Мәлкидән кешеләрне белмим, алар күбесенчә нагайбәкләр. Юк, юк, юк. Нагайбәк Чиләбе өлкәсендә. Бу Чиләбе. Мин аларны беләм, син белмәсәң. Шуңа күрә бу фән, фән, фән эчендә бик кызыклы материаллар. Сез бу эшне бик матур сөйләдегез. Бик үзегезне иркен тотасыз. Сез, наверное, бу теге алып баручы я телеведущий булырсыз. Я булмаса концертлар алып барырсыз. Я булмаса теге берәр нинди дә бер җәмгыять белән җитәкчелек итерсез. Сезнең теге бу талантыгыз монда бар. Һәм аны үзегезнең халкыгызга, үзегезнең телегезгә, мәдәниятегезгә тел бөтенләй үзенчәлекле. Мин аны ишетермез икән идем. Кызганычка каршы, тел, телне болай гына сөйләп булмый. Әби бабай кирәк анда. Әби бабайларны бер заман. Бик кызык булды. Монсын да, монсын мин аңламыйча мөмкин түгел, татарча сөйләмәй. Чыгышыбыз. Илнар, Башкортстаннан. Илнар. Исемем минем Илнар Гарифуллин, мин үзем Башкортстаннан, тарихчы, тарих фәннәре кандидатымын. Үзем хәзерге кыска чыгышта Башкортстан татарларының Тукта, тукта. Кайдан икән әйтмәдең Башкортстан? Башкортстан Бүздәк. Бу менә Ә, Мишә. Менә Мишә дисәгез дә, ай, ансы тоже тегене инде бик катлаулы әйбер ул, конечно. Әйе. Әй, менә бүген как раз чыгышта Чирмәсән турында әйттеләр. Менә Чирмәсән елгасы как раз безнең Бүздәк районыннан ага. Шуңа күрә дә аны әйтеп, әйтеп кала алам. Үземнең Мишәр дигәч тә инде әйтеп калыйм. Мин үзем Бүздәктән, но әниләр, әй, әниләр инде таулар якларыннан. Таулар анда. Менә әти яклап без Алатыр мишәрләре булабыз инде. Алатыр, Сембер өязеннән чыккан. Әни яклап, менә мин уже әйтеп китәм инде, ул 17 гасырда, менә Питрәч районында Кобяково дигән авыл анда бар, шуннан күчәләр 17 гасырда. И без үзебезнең теге риваять буенча да, и инде чокынгач дөрес тә булды, үзебезнең ата-баба дип, как бы теге основатель буларак менә Казанны яклаган Күбәк, князь Кибек, теге Кол Шәриф белән бергә алар 1552 елны көрәшкәннәр бөтен урысларга каршы. Менә шулардан инде без үзебезнең әни яклап үзебезнең тамырын сузабыз, чөнки безнең как раз Күбәк авылында как раз шундый легенда да булган инде. Менә безнең ата-бабабыз Күбәк, аның Казанда капкасы булган. Ул менә Казанны алган вакытта вафат булган дип шундый как бы легенда булган. Чыккангач, действительно шундый хәбәр булган икән дип белдем. Ну, Башкортстан территориясендә инде татарлар алар гомумән урта гасыр вакытыннан ук барлыкка килә. Мәсәлән, Идел Болгары заманында уже урыс летописьларында язып калдыра, менә теге монголлар килгән вакытта 1226 елны болгарлар монголлар белән Яик елгасы янында көрәшкән дип шундый мәгълүмат бар. Бу Яик елгасы инде Башкортстанның яртысыннан үтә, то есть уже Башкортстанның күп кисәге дип әйтәйек инде, без үзебезгә шундый нәтиҗә ясый алабыз, ул уже Идел Болгары территориясенә кергән булган ул вакытта. Соңрак Казан ханлыгы вакытында менә әлеге татарлар яшәгән Көнбатыш Башкортстан, ул Казан ханлыгының Агыйдел улусына кергән, Беловолжский улус дип аталган инде, тоже ул, мәсәлән, Ибраһим ханның Мәскәүгә 1469 елны чыккан сугышка чыккан вакытта как раз анда Урыс летописенә язып калдыралар, ничә кисәктән Казан ханлыгы чыккан, ягъни как раз Белогорск өлкәсе, то есть Агыйдел булса, әлеге Башкирия территориясе. Шуңа күрә менә мәсәлән 18 гасырда Паллас дигән немец путешественнигы Уфа Урыс путешественнигы, немец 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 милләтенә үтә ул. Әлеге Башкирия территориясенә шундый кызык мәгълүмат калдыра. Мондагы Уфа янындагы яшәгән татарлар ике төркемгә бүленә ди. Ул Уфа татарлары элек-электән үк монда яшәгән һәм Казан татарлары әле генә монда күчкән дип. Ул инде нәрсә ул әйтә, телләре дә бер үк, мәдәниятләре дә бер үк, ләкин киемнәрендә генә әз-мәз аермалары бар дип шундый гына безгә лимонтар калдыра инде. То есть без тоже моны аңлыйбыз инде, элек-электән үк башкорт татарлар әлеге Башкортстан территориясендә яшәгәннәр. Аннан соң соңрак инде Башкортстанга Казан ханлыгы җимерелгәннән соң татарлар 17-18 гасырда качалар, чөнки беренчедән анда христианлашу көчләп озак вакыт булмый, чөнки андагы яшәгән башкорт вотчинникларында анда особый теге привилегированный положение була инде. Алар теге урыс дәүләте озак-озак вакыт аларның дини эшләренә кысылмый башлый, то есть динне саклар өчен, икенчедән җирсезлектән, чөнки опять-таки шул христианлашу вакытында татарлар күбесе бит инде җирдән кысылып калалар, ә Башкортстан территориясендә җир күп була, буш. Анда шунда керәләр, шул ук башкорт Җир юк. А? Җир юк. Башкорт җире. Башкорт. Әйе, ну теге башкорт сословие. Килдең дә утырдың анда. Юк, әйе, башкорт сословиесе. Без аны башкорт дип әйтергә дөрес түгел, ул башкорт сословиесе. Кайберәүләре килеп припущенник буларак кереп утыралар, кайберәүләре шул ук башкорт сословиесенә керәләр, анда поэтому новые башкиры дигән шундый термин да бар. Шуның аркасында, кстати, хәзерге вакытта менә татар һәм башкорт тарихчылары бер-берсе белән менә бу татар мондагы бу территориядә яшәгән татарларның бер-берсе белән ызгалашып, бүлгәләшергә тырышалар инде. Берәүләр әйтә, болар башкортлар, калганнары татар диләр инде. Шуның шунарда проблема чыга. Соңрак инде как раз бу территориядә безнең ислам күтәрелү дә башлый, чөнки беренчедән монда Батырша восстаниесе күтәрелә, шунардан соң уже менә көчләп христианлашу кәми башлый һәм 18 гасыр азагында 1788 елны монда Диния нәзарәте оеша Уфада. Аннары Уфа тоже Казан, Оренбург буларак, Троицк буларак татарларның шундый бер милли үзәге була инде. 20 гасыр башында монда төрки дөньядагы иң беренче төрки актрисасы Сахибҗамал Гизатуллина-Волжская ул Нур театрын төзи. Менә тоже бу кызык момент бит инде, әйбәт, татарлар алар мусульман халык булсалар да, ләкин хатын-кызлар теге феминизация дип әйтәек инде, ул татарларда иң беренче башлана, чөнки иң беренче актриса ул татарлар арасында була. Соңрак тагын нәрсә әйтеп китәсем килә, монда Уфа ул 1917 елны татар дөньясының башкаласы була, чөнки монда милли парламентыбыз утыра, милли мәҗлис. Әй, анасы милли идарә, национальное правительство, аның җитәкчесе Садри Максуди була, то есть Уфада утырган була бөтенесе дә. Анасын Идел-Урал республикасында баштагы мәлне шул Уфа башкаласы булырга тиеш булган була. Анасын инде аны Казанга күчерәләр, Забулачный республика. Анасын Татар-Башкорт республикасы проекты буенча тоже Уфа ул башкала булырга тиеш булган була, бөтен татарларга, башкортларга, бөтен халыкларга да дип әйтәйек инде. Ләкин 20 елны Татарстан төзелә, элеккеге Уфа губерниясенең Минзәлә уезы Татарстанга керә, калган территориясен 22 елны Башкириягә кушалар Уфа губерниясен. Шунардан соң инде как раз менә хәзерге вакытта шундый проблема килеп чыга, әлеге Башкириядә бөтен көнбатыш территория, ул татарлар яшәгән, компакт яшәгән территория, андагы татарлар татар телендә сөйләшәләр. Үзенчәлегебез безнең теге самосознание дип әйтәйек инде, нык көчле. Шуңа күрә менә хәзерге көндә, әйе, менә сез мисал өчен китерәм, ярты татар милли интеллигенция, ярты татарның мәдәни хезмәткәрләре, алар бөтенесе дә Башкортстаннан чыгып тумышы белән. Хәтта даже бу Татарстанны төзүче беренче кешеләр дә, Татарстан республика буларак Солтан Галиев, Сахиб Саид Галиев, Галимҗан Ибрагимов, алар бөтенесе дә как раз безнең Башкортстан, Уфа татарлары дип әйтәм. Вот, шуны әйтәсем килә. Тел буенча нәрсә дип әйтәм инде, безнең менә монда Башкортстанга опять-таки бөтен яктан да татарлар килгәч, безнең теге как бы сборная солянка килеп чыга инде, әйбәт. Шуның аркасында менә хәзерге көндә теге татар телендә бит инде өч диалект бар. Мишәр диалекты, урта татар диалекты, себер татар диалекты. Без инде менә татарлар монда урта татар диалектында сөйләшәбез, ләкин инде кайбер үзебезнең әйтемнәребез дә теге говорларыбыз да бар. Мәсәлән, инде без теге ашайбыз анда, там ничек дип әйтәбез? Ашаем, бараем, шулайрак дип әйтәбез инде. Кайбер шундый аерым сүзләребез дә бар. Мәсәлән, менә мин тоже Казанга килгәч кызык тоелды, мин чөнки аны уйламаган идем дә. Мәсәлән, теге ашны салган әйбердә теге половник бездә уҗау диләр. Монда кайбер моментта чүмеч тә дип әйтәләр дип ишеткән идем татарларда. Аннан соң тагын сүзләрдә тагын нинди кызык моментлар бар инде. Без менә бабушка, дедушка мин сразу аерып куям. Әдәби татар телендә дәвәни, дәвәти, Татарстан татарлары күбесе бабай, әби диләр, ә бездә картине, картәтәй диләр күбесе. Как правило, шундыйрак момент инде безнең. Ну, мондый продуктлар арасында то же самое әйтеп китсәм була. Бездә, например, кызыл эремчек диләр, ә монда мин Казанга килгәч, аңлаганым, оказывается, монда корт дип. Корт дип аталар. Хотя корот ул дөрес түгел, чөнки корот ул Әйе, әҗегәй диләр. Бәлки шулайдыр да. Но корот ул күп төрки телләрдә ул нәрсәне аңлата, теге катыктан эшләнгән коры сыр. Әйе, ул ә кызыл эремчек ул все-таки немножко ул баллы әйбер бит инде, ул это то есть это шуңа күрә бездә дөресрәк дөресрәк не инде момент. Шуңа күрә теге кайбер теге монда Казанда теге бәлешләрне анда гөбәдияләрне укысак анда корот дип ул бик дөрес түгел. Кызыл эремчек дөресрәк. Тегесе дә тәмле. Монысы да тәмле, әйе, но исеме шулайрак инде аерыла. Тагын нәрсәне әйтәсем, әйтәсем килеп китте. В принципе, шул инде. Әлеге көндә Башкортстанда татарлар алар бер өчтән бер өлеше халык санының чутласак. Ләкин инде соңгы җан исәпләрендә безне теге алдабрак та башкорт дип тә дип язучы булдылар. Ләкин инде чынбарлыкта без Башкортстанга килсәгез, менә анда татар теле инде күбрәк башкорт теленә карата күбрәк җирдә ишетелә. Хәтта шул Уфа шәһәрендә дә менә урыслар килә, Мәскәү, бүтән якларыннан. Монда нинди тел, алар сразу шундый кызык кына йогынты ясыйлар. Монда урамда урыс теле һәм татар телен күбрәк ишетәбез, ди. Башкорт теле почти юк диләр. Чит ерактан килгән кешеләр алар шундый. Сезгә шыпырт кына әйтеп китәләр. Алар даже алар безгә әйтмиләр, ул нигә мәгълүмат чараларында гел чыга. Менә мин берничә тапкыр күрдем, мәгълүмат чараларында гел шулай язып куялар. Монда нигәдер Уфада татар теле күбрәк, башкорт теле ишетелмәй. Аны башкорт телен эзләр өчен анда кайбер университетларга или яки телевидениегә барырга кирәк, шундыйрак урыннарны эзләп табып була. Шул, в принципе, шулайрак. Әлбәттә, тарихчы да без тарихны да кызык ишәдек, ләкин безнең үзебезнең максатыбыз безнең, әлбәттә, сөйләшнең яңгырату. Ну, сөйләш безнең шул ук инде, татар теле. Менә бездә мишәрләр күп яши, но безнең мишәрский диалект Юк дисәң дә була, теге кайбер сүзләрдән әйтә, но менә бездә Балтачта Ләкин сезнең холкыгызда калган. Юк, алар бит кайбер менә башкортларда белән аралаша бит, башкортлар укыды. Аларныкы сөйләм интонациясе икенче төрлерәк менә. Но может теге кайбер район белән бүлгәләнәдер. Мәсәлән, Балтачта менә бар андагы кайбер мишәрләр әзрәк мишәрский ни бар дип сөйләр, но мин үзем ишетмәдем, Балтачлар белән аралашканым бар, но миңа әйтәләр, что цокать итәләр дип. Но мин андый мишәрләрне күргәнем. Мин Балтачта анда Балтачта мин белгән кешеләр Урта диалектның бик чистасы. Вот, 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 мин дә шулай. Мин тик бер әйберне берләштереп әйтәсем килә. Менә Мөнир апагызны тыңладыгыз. Ул теге татарларның күп еллар анда яшәүләр турында басым ясады. Сез әйттегез, Башкортстанда 18 гасырдан инде яшәгәннәр. Ул бик әз. Мин менә үзем үземнең шул өлкәләр буенча минем бик күп материалларым бар, китапларым бар. Шундый бер сезгә дә бик Венера ханым әфәнде ул кызык. Менә Себергә татарларның килү буенча бер риваять бар. Алар бөтен безнең төрки халыклар, аерым алганда инде менә кыпчаклар, борынгы кыпчакларның яшәгән урыннары, кая безнең Кытай дустыбыз? Әнә. Алар төньяк Кытайдан чыкканнар. Менә бөтен төрки халыклар бөтен җирдән чыкканнар, килгәннәр Алтайга. Алтайга килгән соң гаҗәеп матур җир инде Алтай. Анда таулар, анда күлләр, анда кыпчаклар бөтен эше, бөтен шөгыле бу терлекчелек. Менә рәхәтләнеп хайваннар асрыйлар. Шул кадәр инде хайваннарга нишәгән теге сулы үләннәр, әйләнә-тирәдә елгалар, шул кадәр тыныч һәм рәхәт. Һәм кил әйтәләр, курчаклар шушында килгән, җәннәткә килде. Җәннәт бу дип әйткәннәр. Ләкин бер кыенлык бар икән. Алтайда бик күп кар ява икән. Менә шушы җәннәт бер вакытна ул салкын тәмугка әйләнә икән. Бөтен ашый торган бер әйбер калмый, бөтенесе кар астында. Бөтен терлекләре боларның, җәен үстергән терлекләре боларның үлә башлый. Болар уйлаганнар, уйлаганнар да, боларның разведкалары эшләп тора. Болар киткәннәр, бер төркем кыпчаклар, берәр рәтлерәк җир табылмас микән безгә. Бара, бара тапканнар менә бу көнбатыш Себерне, менә Мөнирә ханым. Килгәннәр, шаклар катканнар. Унда күлгә керсәң анда чиләкләп тотасың. Мин аны шулай күргәнем дә булды. Әби чиләк белән балыкны менә торган алып кереп, җыелган бер җиргә җыелган балык. Андагы атлар тотасыңмы, сарык тотасыңмы, сыер тотасыңмы. Мин беренче мәртәбә 1957 елны бардым Себергә. Һәм без Большеречьедән нәрсәдән төштек, пароходтан утырдык машинага. Безнең машинабыз бара үләнгә күмелеп. Шунда менә килеп җитәбез Яланкүл, Үләнкүл тирәсенә. Сыерларда көтү аклана. Сыерлар чыкты, сыерлар чәчәк ашап йөриләр. Чәчәк. Ә без безнең чүп үлән ашатырга да мөмкинчелегебез. Минем бердәнбер теләгем булды, барып җитсәм, Әбинең сыеры булса, бер стакан сөтне эчеп карыйсың. Мин аны, әбинең сыеры бар икән, мин эчеп карадым, миңа шулай тоелды. Чәчәк исе генә килде. Менә шушында кыпчаклар килеп урнашалар. Бу була өченче-дүртенче гасыр, хәтерләгез бәлки. Болар әйтә, бу җәннәт. Теге дә җәннәт диде, бу җәннәт, сафлар. Монда хәзер бөтен әйбәт әйбер, ләкин менә кыш шул хәлләр нәрсә, бернинди үлән калмый, алар тибендә дип әйтелә, тибенгә чыга. Тибенә, тибенә, улар да үзен үлән таба, шунда шактый гомер яшиләр. Димәк, дүртенче гасырдан булса, ул бер 6-7 гасыр яшиләр әле. Җәннәт дип. Боларның разведкасы тагын эшли. Китәләр болар Урал тауларын чыгалар һәм Сезнең җиргә киләләр. Кайтып әйтәләр, Әй, без җәннәт итәбез, җәннәт дип әйтәбез. Җәннәтнең дә җәннәте бар икән. Менә Уфа, Агыйдел буйлары ул гаҗәеп шундый җирләр. Димәк, бу 6 гасырларда, 7 гасырда булган да булган. Бер заманны болар тагын Кыпчакка ярап булмый. Болар менә теге монголлар килгәнче үк башлана. Болар Казан тирәсенә килеп, Идел буйларына киләләр. Һәм моңа да бик ошаталар. Бер көн килә кыпчак, ике көн килә кыпчак, моңа игътибар итегез. Менә Болгардан, Болгар безнең бабаларыбызның ханы Болгар. Шушы Болгарны кыпчаклаштыра да куя. Ул болгарларны күрсәгез, менә Порошенко болгар инде гәүдәсенә караганда. Алар барысы да гәүдәле. Менә мин Болгар, Болгарстанда булдым, андагы болгар ирләрен күрсәң, анда бер ат кирәк, мин шушы ирне җигәсең дә, рәхәтләнеп сукалый, сукалый торалар. Шушында э, хәзер менә хәзерге вакытта болгар теленә карамый татар теле. Ул кыпчак теле, ләкин аны өстәгеп куялар, Кыпчак болгар теле. Башта болгар кыпчак теле иде. Хәзер аны дәресләрдә дә кыпчак болгар теле. Менә шушыннан анда сезнекеләр инде 18 гасырда гына түгел, менә менә Ханым әфәндегә дә әйтәсем килә, анда 3-4 гасырдан бирле Көнбатыш Себердә безнең татар кавемнәре яши. Менә Казан ханлыгы җимерелгәннән соң, шушы Кытманнан килгән кыпчаклар Казан тирәсендәге шушы фаҗигадан соң йөгереп кайтып китәләр үзләренең ватаннарына. Алар белән элемтә булган була һәм бернинди проблемасыз аларга урын табыла, гаиләләргә алына, авылларга алына, аларга җир бирелә, шушылай иттереп, ул, ул аларның туганлык җепләре беркайчан да өзелмәгән. Анда бөтенләй икенче төрле халык. Без аны татар дисәк тә, ләкин телләр әлбәттә инде әзрәк кенә башкорт теленә охшашлыгы бар. Ләкин башкорт әйтә, алар з дип сөйләләр. Юк. Башкорт зсы белән сезнең тирәдәге з, алар икесе ике артикуляциядәге авазлар. Алар борынгы безнең кыпчакларда булган авазлар. Менә Башкортстаннан килеп, шушы гүзәл кызларыбыз янына килеп, шушы докладларны сөйләү. Без Башкортстандагы туганнарыбызны бик хөрмәт итәбез, яратабыз, аларны көтәбез, килүләрен телибез. Элек Башкортстаннан бик күп укырга киләләр иде. Хәзер килгән кешеләр бер-ике генә. Һәр кеше килгән кеше Башкортстаннан бездә ул гаҗәеп бер шөһрәт казанган шәхескә әйләнә. Сез дә шул шөһрәт артыннан килгәнсездер. Һәм дөрес, дөрес. Эмиграциягә. Әйе, тыңлагыз. Һәм дөрес, сез бер дә ялгышмагансыз. Мин уйлыйм, Башкортстаннан килгән кем генә булмасын, безнең теге өлкәдә кешеләр, алар кара Роберт Гиннуллинны. А, Илештә. Илештә. Аны сөйләп китсә, аны иге-чиге юк. Безнең иң зур интеллигенция, иң билгеле интеллигенция, әлбәттә, Башкортстаннан. Ярар, хәзер без мин инде үземнең әйткән менә менә моңа игътибар итегә дигән әйбергә хәзер без киләбез. Беренчедән, кайда безнең Тәбризебез? Юкмы? А? Өченче. Өченче катта ул. Өченче этажда нәрсә кем? Менә бу чара бик тә уйланылып эшләнгән. Ләкин уйланып бетте микән? Әле анда бер җегет бар дигән, ул җавап бирде. Кайда ул җегет? Ә? Җегет буенчамы? Юк. Бу чараны оештыручы. Берсе дә юк. Бөтенесе өскә китте. А нәрсә бар? Анда музыка уйныйлар. Өч нәрсә. Менә татарларны без әйтик, өч диалект, өч шивәдән тора. Аларның бик күп сөйләшләре бар. Хәзер менә шул кадәр әле без үзебез генә беләбез, менә апам белән. Себердә дә, бүтән җирдә дә әкрен-әкрен әйтә. Без телебез башка, безнең телебез татар теле түгел, менә димәк күрсәтә, менә ничек ул эшли. Безнең чыгышыбыз да башка, без мөстәкыйль булырга тиеш, фәлән дигән дип әйткән нәрсә. Ул, әлбәттә, аны бер уч кеше генә сөйли. Мин Себер әбиләрен беләм, Себер бабайларын беләм, Себер халкын беләм. Авылларда кердеңме, бернинди проблема юк, шул хәл матур итеп каршы алалар. Без ашаган балык, без ашаган әбинең әҗегәйләре һәм кызыл кортлар, әллә нәрсә кортлар, фәләннәрне, аның иге-чиге юк. Халык бик яхшы итеп безне каршы ала. Мишәрләребездә әле андый хәбәре чыккан юк. Димәк, без бер-беребезне шул кадәр яхшы аңлыйбыз. Менә монда сөйләгәннәрдән Мөнирә апаңны сез әле теге колагыгыз күнекмәгәнгә генә әзрәк кенә сөйләгез тыңладыгыз. Ләкин әйтәм ич, әгәр дә аның белән шул себерчә тыңлап бераз йөргән булсагыз, сез аны авыз ачып ах итеп тыңлап утырыр идегез. Менә мин Төркиядә эшләдем, минем инде эшләгән теге агентлыгымның халыкара агентлыкта мин эшләдем. Шунда бер документ кабул иттек. Төрки телләр бер-берсенә бик якын. Бу ничек боларны, ә төркләрнең бер өлеше нәкъ теге башкортлар һәм Себердәге кайбер апалар кебек әйтәләр, юк, без төрки кавым түгел, без төркиләр түгел. Төрки булмыйча кем булсын? Аның исеме, әлбәттә, кыргыз булырга мөмкин, казак булырга, ләкин аның Төп каны, төп милләте бу, төп уйда ул төрки. Анда әйтелгән, әгәр дә мәгәр 70 процент, 60 процентка хәтле син аңламыйсың, 60 процентка хәтле генә син аңлыйсың икән, шул тугандаш телне, син шул, шул тел вәкиле. 60-70 процентка хәтле аңла теге булган нәрсә аермалы бер дә теге сәбәп бирми аны мөстәкыйль халык итеп. Әгәр дә син аңа инде 30-га, 40-ка җитәсең, ул диалект. Әгәр дә 20-дән икән, монда уйларга кирәк, бу инде мөстәкыйль халык булырга мөмкин. Димәк, без һәрберебез менә шул сөйләш вәкилләре, диалект шивә вәкилләре, болардан сөйләгәндә без үзебезнең бер бердәм халык икәнебезне расладык. Без шуңа ышандык. Мин инде һәрвакыт әйтәм, кара бит аңлашыла. Мин әйтеп кенә торам, сез үзегезнең теге диалектны әзрәк әйттегез. Күбрәк әйткәнсәк тә без безне аңлар идек. Димәк, без бер бөтен, бер бүленмәс, нык, бер бердәм без милләтбез. Менә хәзер бу яшьләр моны эшләр. Ә картлар нәрсә эшләп ята? Картлар китап яза. Ләкин менә шушындый ук әйберне сез Тәбриздә, теге егет тә башка өлкәләргә менә сез инде Гөлнара ханымга тыңлап утырасыз. Башка өлкәләр белән менә шушы әйберне китереп, шушыны очрашуларны оештырган. Менә мин Себер татарлары буенча да, Сафакул татарлары, Мишкин татарлары буенча да никадәр китап мин яздым. Мин аны шул китапны күрсәтергә телим, алып барып сөйләргә. Аңа бөтен дөнья шакката, никадәр анда мәдәният ята. Мәдәният җәүһәрләр. Анда никадәр әкият, анда никадәр дастан, җырлар, хикәятләр. Менә әле генә чыкты тагын бер китап, хикәятләр. Аны укысаң шаккатасың. 1775 нче елны бер бабай язып калдыра. 1775 елда да Себер татарында әллә ни аермалык юк. Димәк, бу әйберләрне ничә халыкка җиткерәсе килә. Менә бит сез нинди халык, менә бит сезнең нинди мәдәниятегез бар. Менә шушыны беркемгә кирәкми. Бу конгресс вәкилләре бер нәрсә эшләргә киләләр. Берсе, анда тизрәк конгресс белән теге сатып исеменнән акчаны үзенә калдыра, икенчесе налогын түли. Шушы җирдә якын килмәгез бүтән әйбергә, миңа әйтмәгез. Ә сез яшьләр, менә шушыны Башкортстандагы татар яшьләре белән оештыралар идегез. Менә бит нинди телләр якын телләр. Я булмаса Себердә сез аны оештыралар идек. Бик теләрләр иде Себердәге безнең яшьләр бик алар аралашучаннар, ярдәмчелләр, шул кадәр нәрсәләр, продвинутыйлар. Әйе, Себер дип әйтмәгез, бик продвинутыйлар. Әгәр дә инде сез Барабага барып чыксагыз, сез инде космонавтлар итеп сезне кабул итәрләр иде. Чөнки Казаннан килгән кешеләр диеләсез. Менә бу эш шушының белән нишләмәс. Менә мин сөйләштем, менә безнең авылда шулай, шулай, шулай. Әлбәттә инде, сез фәнгә ничисез, берничә адымнарыгызны атлыйсыз. Үзегезнең менә ягыгыз белән, ягыгыз белән таныштырасыз, горурланасыз. Якташларыгыз белсә, үзегезнең әнә шул авылларыгызда бардыр анда сайтлар, языгыз шунда. Менә шундый әйбер булды. Мин шуны сөйләдем, мин Чирмешәнне сөйләдем. Мин анда фәләнне сөйләдем, мин Башкортстанны сөйләдем. Бу алар өчен дә бер горурлык. Шуңа күрә бу бу әйберне моның йомагын әлбәттә мин кәлебездән ясатасым килгән. Тагын ярдәмче тагын бер егетне ул күрсәтте. Ленинградтан килгән бер егет. Ул шулай ук бу әйберләрне мондый гына нәтиҗә белән без таралышырга тиеш. Димәк, туган телебезне без иң менә әйтә торган сүз кала, ул да булса. Без үзегезнең сөйләшегезне чын мәгънәсендә туган тел. Ул әдәби тел, ул әдәби телне профессор да чит телләр кебек өйрәнә. Чөнки, мәсәлән, мин никадәр гомерем буенча татар теле буенча эшләсәм дә, мин әдәби телнең бөтен байлыгын белә алмыйм. Мин белмәгән сүзләр дә бар. Мин кулланмаган сүзләр күп тә күп. Димәк, менә шушы үзегезнең сөйләшегез белән горурлана. Әгәр дә сез үзегезнең сөйләшегез белән горурланасыз икән, аны шулай чыгып матур итеп сөйләшәсез икән, сөйлисез икән, күрсәтәсез икән, бу инде сезне беркем дә үзегезне туры юлдан тайдыра алмас. Менә никадәр кызлар бар. Сез бит әни булачаксыз. Балаларыгызның, үзегезнең авылыгызның телендә сөйләшеп ачыла икән теле. Менә минем оныгым безнең белән булган татар профессоры белән булган татарча сөйләшеп үсте. Хәзер инде 10 ел яши Швейцариядә, без бары тик татарча гына сөйләшәбез. Мин аңа сокланам. Аның әтисе бер бер авыз татарча белми иде. Атасын да өйрәтте, атасы белән дә татарча гына сөйләшә. Җавап бирми, урысча бераз әйтсә атасы. Менә сезгә, кызлар, бик зур рәхмәт. Килгәнсез сез күп. Менә сез аның үзегезгә әле, без әле шушыны матур итеп әле йомгаклый белмәсәк тә, сезнең күңелегездә шушы халкыбызга булган, телебезгә булган хөрмәт, аны саклау, аны саклап калу, балаларыбызга җиткерү, буыннарга җиткерү сезнең күңелегездә булган. Бик зур рәхмәт. Мин бик теге төрекләр әйтмешли, çok memnun oldum. Бик канәгать калдым. I'm pleased. Инглизчә әйтмәкче идем. Бик дишәнем. Фәрит абый, сезгә үзегезгә зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Мәгълүматлы чара булды дип уйлыйм. Әлбәттә. Һәм һәр шәһәр бездә бик күп файдалы әйбер алдык. Киләчәккә этәргеч тә булыр дип уйлыйбыз. Булыр, Алла боерса. Сезгә зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Бер генә кечкенә генә кыйсса. Бер бер трамвайда бара икән бер бабай. Малайлар, егетләр утыра да, сикереп торганда бабайга әйткән, бабайга урын биргән. Бабай әйткән, рәхмәт егетләр. Рәхмәт. Нигә безгә рәхмәт? Рәхмәт дигән. Барыгызга да. Сау.